Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Бер туктамый кыйган салкын көзге яңгырдан туңып, калтырап, йокымсырап яткан җиреннән карт шумырт сискәнеп уянып китте. Ай-һай, әллә күкнең төбе тишелгән инде. Бу яңгырның һич туктар исәбе юк. Тәүлек буе ява баса. Әнә сиртмәле кыйының кылгасына элеп куйган шиләк тә, көзге җилдә шыгыр-шыгыр килеп чайкалып, нидәндер зарланган кебек, әллә ниткән шыелдаган авазлар чыгара. Тиздән көзләр җитәсен, салкын кышлар киләсен, шумыртның исенә төшерергә теләгәндәй, яртылаш яңгыр суы тулган, кые суында тизрәк батсын өчен бер як тоткасына күгәргән гер асылган шиләк, үзен җилләр иркенә куеп ыңгырашамы, елыймы, белмәссең. Урамда яңгыр астында ялгыз калып, ышык таба алмыйча интеккән küçük тавышлары чыгарып шыгырды иде. Шумырт агачы көзге яңгырда үзенең ялгызлыгыннан зарланып, карт ботаклары белән Коддус картның тәрәзәсен шакыды. Шык-шык, шык-шык. Аш тәрәзәңне, Коддус агай. Җиделе лампаңа ут элдереп җибәр. Тәрәзәңдә ут булса, миңа да җиңелрәк булыр иде. Әгәр Акбурын чишмәсе буендагы туганнарымнан, нәсел-нәсәбәтемнән аерып алып кайтмаган булсаң, миңа яхшырак булыр иде дә бит. Без бер-беребезгә көч-куәт биреп, кайгы-хәсрәтләребезне уртаклашып, бер-беребезне көзге җилләрдән ышыклап яшәгән булыр идек. Нәрсәгә дип кенә син мине туган туфрагымнан аерып, кешеләр янына күчереп утырттың соң, Коддус агай? Туган туфрактан, туганнардан аерылу хәлләрен аерылганнар гына белә. Авыр чакларда иңеңне куярдай әти-әниең, туганнарың булмавы авыр, һай авыр. Бигрәк тә бүгенгедәй салкын көзге яңгыр явып торган караңгы төннәрдә җанны кая куярга белеп булмый. Үзең дә авыр уйларыңнан уелып, кыеп яуган көзге яңгыр астында туган йортыннан куылып, кубарылып чыгып киткән ул кызларың, менә баласын табарга тиеш булган хатыны Зөһрә, кечкенә уллары белән Себергә куылган Габдрахман хәлфә турында уйлап, сызланып, хәсрәтләнеп ятасыңдыр. Сиңа да авырдыр, бик авырдыр, Коддус агай. Шулай. Аерылу газабын аерылганнар гына белә. Менә миннән, туган җиреннән, Акбурын чишмәсе буеннан кешеләр янына күчереп утыртылган карт шумырттан сорагыз сез, нәселсез, туган тумачасыз, илсез җирсез яшәүченең хәлләрен. Мин сезгә яфракларыма җыелган көзге яңгыр тамчыларын күз яшьләре итеп кыя-кыя сөйләрмен. Мин сезгә кешеләр язмышы, Алансу халкының газаплы тормышы турында сөйләп калдырырмын. Әлегә Габдрахман хәлфә гаиләсе, 2 улы, хатыны Зөһрә һәм бу дөньяга киләсе нәни кызчыгы Әминәсе белән кыеп яуган көзге яңгырда минем кебек туңып, калтыранып, үзенең каһәрләнгән язмышына буйсынып, Казан ягына китеп бара. Көзге җилләр йылы-йылы китеп баручы хәлфәне озата баралар. Шулай. Аерылышу хәлләрен аерылганнар гына белә дип, карт шумырт агачы салкын көзге яңгырда калтыранып, тынып калды. Габдрахманнарның озын юл үтеп тәмам өшәнгән аты кара кашка, ниһаять, Кремль янындагы төрмә капкасы янына килеп туктады. Әле капкага килеп җиткәнче дә шактый вакыт кыеп яуган яңгыр астында бу каһәрләнгән йортка керер өчен чират көттеләр. Җеп бертөксез булып юешләнгән балаларның Зөһрәсенең йөзләре күгәреп килгән, салкыннан калтыраналар. Зөһрә Рәшитен җылытырга теләп куенына алып, йөзен улының битенә куйган да, дуга укыймы, шешенеп киткән зәңгәрләнгән иреннәрен кыймылдатып, нидер пышылдый. Габдрахман аның аерым-аерым сүзләрен генә ишетә. Я Раббым, ярдәмеңнән ташлама.
кайтуларны насип итсәнә, балаларымны коткарсана. Газизләренә булыша алмаудан ирнең йөрәге пәрә-пәрә килә. Күз яшьләре яңгыр тамчыларына кушылып ага да ага. Камиленең иреннәре кысылган, күзләре ычкынланып яна. Сыры төстәге бишмәте яңгырда юешләнеп кара төскә кергән. Ул инде алда ниләр күрәсен азрак чамалый. Әти-әнисен борчысы килмәгәнгә генә бер сүз дә дәшми. Рәшит тә әти-әнисенә юк-бар сораулар бирүдән туктаган. Әнисенең әтиеңне борчысы булма дигән сүзе үтемле булдымы? Әллә файдасы юклыгын аңладымы? Туачак кечкенә кызның вакыт-вакыт тибенүен тоеп, әнисенең куенында тавыш-тынсыз гына оеп ята. Ул инде еламыйды. Бары тик, әле Себергә барып җиткәч булай булмас, әни мичкә ягып җибәрер, юешләнгән киемнәрне киптерербез дә мич башына менеп ятып җылынырбыз дип хыяллана. Шул ук вакытта авылда калган дусларына кызыгып, алар рәхәтләнеп уйнап йөриләрдер дип уйлый. Төрмә капкасыннан атлылар керә тора, буш арбалы атлар чыга тора. Тик юлаучылар гына төрмә капкасы артында ябылуда кала баралар. Әйтерсең лә алагаем зур иске тимер капка адәмнәрне тереләй йота торган гыйфрит авызы. Габдрахманның йөрәген, димәк атларны алып калалар, димәк әйберләрне дә алып калачаклар дигән уй яшен уты кебек теле бузды. Зөһрә, карчык, мамык шәлеңне ишеңә ура. Балаларга да киемнәрен катлы-катлы кигез. Әйберләрне атны алып калачаклар. Хәерсез нәрсәләр, гөнаһ шомлыклары. Нәрсә күрербез дип беләләр икән? Ничек Аллаһның каһәреннән курыкмыйлар, имансызлар, дип үзе дә бабасы биргән затлы тунын юешләнеп беткән кажаны өстеннән киеп куйды. Ризыкларны ничек булса да кесәләрегезгә тутырыгыз, куеннарыгызга тыгыгыз. Зөһрә, бала тудыру кирәк яраклары салынган төенчекне дә кулыңа тот. Башка олауларда да ыгы-зыгы. Кемдер кигән киеме өстенә катлы-катлы итеп кия, кемдер ризыкларын куенына, кесәләренә тутыра. Мәхшәр көне. Хатын-кызларның, балаларның илереп елаганнары, кырык-кырык йөткергәннәре тоташ бер гөжләү хасил итә. Төрмә капкасы эченә кергәндә инде тәмам караңгы төшкән иде. Һау-һаулап этләр үргәне, сакчыларның сүгенеп акырганнары, балаларның үзгәләнеп елаулары җанга бетмәс төкәнмәс хәсрәт өстәп яңгырап тора. Корткычлар, халык дошманнары, нагызны, тиз генә арбалардан төшеп, хатыннар бер якка, ирләр икенче якка тезелегез. Кулыгызга ибер аласы түгел. Камералар булай да тыгыз. Зөһрә, Рәшитне үзең белән ал. Кулын ычкындырасы булма. Камил минем белән булыр дип кычкырырга өлгерде Габдрахман, арбадан сикереп төшеп, ирләр рәтенә таба атлаганда. Зөһрә озын юл килеп арыган, шишенгән аяклары белән арбадан төшә алмыйча азапланып торган арада, әвен хәтле берсе килеп арбадан сөйрәп төшерде. Тизрәк кыймылда, Алла ишәге! Нәрсәгә дип бызаулый алмаган сыер кебек кыймылдыйсың дип акырып хатынга төбәлде. Әле бу имгәге буаз икән. Ул Зөһрәнең җилкәсенә шапылдатып сугып алды. Контрлар! Әле дошман арттырып үрчеп яталар. Кисәк җиргә тартып төшергән Зөһрә аяк астына мең энә кадалган кебек булып кычкырып җибәрде. Күз аллары караңгыланып китеп, чак егылмыйча калды. Тик Рәшитне кулыннан ычкындырмады. Я Раббым, Габдрахманы белән Камилен этә-төртә ирләр басып торган колоннага таба алып киттеләр. Хәлфә кайырылып карап хатынына кычкырды. Сиңа әйтәм, Зөһрә җаным, нык бул, Рәшитне сакла, үзеңне дә. Габдрахман, мин нишлим, мин нишли алам соң, ах, дип Зөһрә иренә таба атлады. Тик кырыенда һау-һаулап өреп торган бузау хәтле эт җитәкләгән сакчы, «Куда пошла? Женщина меди корова!» дип Зөһрәне хатыннар ягына таба этеп җибәрде. Кисәк китереп урудан булай да аягында чак басып торучы Зөһрә аздан гына егылмыйча калды. Тик Рәшитнең калтыранып торган нәни кулларын ычкындырмады. «Әни, ник төртә ул сиңа теге этле абзый? Ник тия ул сиңа? Әни авырттымы? Бик авырттымы, әни?» дип Рәшит үксеп елап әнисенең аякларын кочты.
Юк, улым, кайгырма. Бер тамчы да уртмады. Өстемә калын кигән идем. Шуңа күрә бер тамчы да уртмады. Менә үсеп кенә җитим. Мин ул әшәк абзыйны табып үтерәм. Әбине кыйнаган абыйны да. Тәүбә диген, улым. Кеше үтерергә ярамый. Аллаһ үзе хәл итәр. Җәзасын бирмәй калмас. Кечкенә Рәшит белән Зөһрә хатыннар төркемендә икешәр рәт итеп тезелделәр. Ир белән хатынның, яшь балаларының күзләреннән аккан яшьләрен көзге яңгыр юды. Гүя бу вәхшилеккә түзә алмыйча, җиһан йылы иде. Я Раббым, ни өчен генә безне мондый газапларга дучар иттең? Газиз балаларыбызны нинди хәлләргә төшердең? Төрмә ишек алдында сөрелгәннәрнең ах зарлары, балаларның әти-әнисенә кушылып иңгелдәп елаулары, бурзайларның буыла-буыла өрүләре, сакчыларның акыру-бакырулары, сүгенүләре тоташ бер гөжләү барлыкка китерә. Әйтерсең, кыямәт көне җиткән. Алла каргаган бәндәләр. Бу хәлләргә җирләр тетрәр иде, таулар ишелер иде. Йылгалар ярларыннан ташып чыгар иде. Тик әлегә төрмә ишек алдындагы мәхшәрдән башка берни юк. Бер якта яңгыр астында балаларын кочаклап басып торучы гаҗиз хатын-кызлар, яшьләр, картлар, бала-чагалар, туктаусыз акырып-бакырып сүгенеп чабулаучы сакчылар. Икенче якта газизләренә булыша алмаудан аптыраган, тәмам төшенкелеккә бирелгән ирләр һәм бугазыңа ябышырга әзер торган этләр. Сакчылар сафлар арасында үзенә корбан эзләгән йырткычлар кебек йөренәләр. Бу кабахәт сыйнфи дошманнарны җир йөзеннән юк итәргә әзер булып, катлы-катлы итеп сүгенәләр. Габдрахман Камилен җитәкләгәндә, хатыннар рәтеннән Зөһрәсен күзли. Күз угыннан ычкындырмаска тырыша. Аның «Зөһрә, Зөһрә!» дип кычкырган тавышы гөжләп торган тоткыннар арасында каядыр төрмәнең биек коймасына бәрелеп, үзенә кире әйләнеп кайтасыман. «Зөһрә, Зөһрә!» Ниһаять барысында рәт-рәт итеп тезделәр. Кемдер әллә ниткән шыйылдык тавыш белән приказ бирде. «Бу контрларны санарга кирәк!» Бызау хәтле эт җитәкләгән берсе рәтләр буенча китте. Менә ул Габдрахман белән Камил каршысына туктады да, Габдрахманның зәңгәрләнеп торган йөзенә текәлде. Аларны зата килүче Мансур, Габдрахманның шәкерте, бармагын бөгә-бөгә үзе алып килгән корткычларны санап, икенче сакчыга башына фуражка, өстенә шинель кигән кешегә тапшыра. Беренче Ешепов Габдрахман, хәлфә, дин шереме таратучы. Икенчесе Ешепов Камил, Габдрахман улы. Кырынмаган, йөзен җирән сакал мыек баскан, зур башына кигән фуражкасына кызыл йолдыз кадап куйган сакчы Габдрахманның йөзенә сасы тәмәке исләре аңкытып акырды. «Контра! Шубу сними!» «Хәлфә, без бит Себергә едем. Там как без шубы» дип, тунын бирмәскә тырышты. «Снять!» дип акырды сакчы, һәм алагаемга ирнең яңагына китереп ырды. Моны көтмәгән хәлфә пычрак яңгыр суы җыелып торган җиргә килеп төште. Сакчының эте исә җирдә яткан хәлфәгә ташланды. Габдрахман йөзен каплап пычрак җирдә аунады. Кырыена улы килеп тезләнде. «Әти, тор! Бирсәнә шул туныңны, алсын сана!» Ул арада теге сакчы икенче берәүгә бәйләнә, дөньяларны бетереп сүгенә иде. Габдрахман көч-хәл белән җирдән күтәрелде дә, җиңе белән битләрен сөртте. Тунын салып Камилгә бирде. Камил исә пычрак су агып торган тунны сакчыга тоттырды. «Мә, ал, безгә ни нады, сиңа булсын!» Аннан соң әтисенең йөзенә текәлеп карап торды да, хәлфәнең иреннәре калтырап, иламсырап торуын күреп: «Әти, син бер дә аптырама, Себердә бер җае чыгар әле, син түлке кайгырма. Тик бу имансызларга каршы бер сүз дә әйтә күрмә, яме?» дип, әтисенә сыенды. Шулай итеп, Хәбибулла картның кияүе белән икесенә пар итеп тектергән затлы туны Казанның Кремль асты төрмәсенең пычрагында аунап,
кешелектән чыгып, симез йөзле, зур башлы төрмә сакчысы кулында калды. Габдрахман Камилен кочагына алды да, «Бирешмәскә кирәк, улым, ничек тә бирешмәскә кирәк» дип сулкылдап куйды. Камил исә тисенең куенында калтырана елый иде. «Ни өчен, әти? Ни гөнаһларыбыз бар? Әллә үзебез дә белмичә Аллаһ кичерә алмаслык гөнаһ кылдык микән? Әти, инде нишләрбез? Әниләр кайда икән, әти?» «Кайгырма, улым, бер җай чыгар әле. Аллаһ ярдәме белән әниләрең дә табылыр» дип, улын көчле куллары белән күкрәгенә кысты. Камералар шыплап тулган. Анда бары тик кысылып утырырга гына мөмкинлек бар. Мәхбүсләр кирип утыргач та җылынган кебек булсалар да, соңыннан һәрберсенең өстеннән пар күтәрелеп, бу дым параш исләренә кушылып, сулап булмаслык һава барлыкка килде ки, Рәшитне куенына алып сулкылдап утырган Зөһрәнең күңеле булганып, күз аллары караңгыланып, башы Гөлҗамалның җилкәсенә салынып төште. «Гөлҗамал, зинһар дип әйтәм, минем белән ул бу хәл була калса, улымны ташлама. Миннән башка нишләр? Башлары гына бетәр баламның» дип өзгәләнде. «Тукта, Зөһрә, ничек булса да бер җае чыгар әле, түз җаным, түз азрак. Шәлләреңне чишеп җибәр, тын алуларың җиңеләеп китмәсме» дип, Гөлҗамал тиз-тиз Зөһрәнең шәлләрен салдырды. Салкыннан тынчу камерага кергәч йоклап киткән улы Гәрәйне кызы Факиһәнең кулына салды да, яулыгын Зөһрәнең йөзе тирәсендә селти башлады. Зөһрә аңын җуйды. Аклы күкле йөзендә җан әсәре калмыйча, суламаганда кебек тынычланып калды. Улын кочаклаган кулы да яралы кош канаты кебек салынып төште. Гөлҗамал, «Зөһрә, тукта, суламыйсың түгелме соң?» дип, ялварулы тавыш белән янәшәсендә селкенеп тә булмаслык тыгыз итеп утырган тоткыннарга дәште. «Кемдә дә булса азрак су булмасмы? Бер генә йотым су бирсәгезче, монда корсаклы хатынның хәле бик авыр» дип, өзгәләнә кычкырды. «Бер генә йотым су, бер генә йотым су!» Бер-берсенә сыенып утырган, тәмам йончыган хатыннар, карт-корылар, бала-чагалар үзләренең нинди хәлгә төшкәннәрен аңларлык хәлдә түгел иделәр. Гөлҗамалның бер генә йотым су дип өзгәләнеп кабатлавы үз хәлләренең дә мөшкиллеген, котылгысызлыгын исләренә төшереп, үзәкләрен өзде. Парашы чиләге кырыена туры килгән аппак яулыгын иңнәренә таратып япкан олы яшьләрдәге мөселман карчыгы, зәңгәрләнеп каткан иреннәрен тибрәтеп, дуга укыган җиреннән туктап, тиз генә төенчегеннән ярты шешә су тартып чыгарды да, Гөлҗамалга сузды. «Мәбәпкәм, миндә әзрәк су бар иде. Иреннәренә тидер, айнып китмәсме?» «Рәхмәт сиңа, апай, зур рәхмәт» дип, Гөлҗамал кәгазь бөкене тешләре белән суырып алды да, Зөһрәнең иреннәренә су тидерде. Аннан авызына су җыеп, Зөһрәнең битенә бөркеде. «Син аның битләренә суккалап кара, аңына килмәсме? Я Раббым, бәндәләреңә сабырлык бир» дип, мөселман карчыгы янә дуга укырга тотынды. «Аллаһу ла илаһа илля һуәл кайюм». Зөһрә акрын гына кургаш кебек авырайган күз кабакларын күтәреп, Гөлҗамалга карады. Күзләреннән ике бөртек яшь агарынган яңаклары буйлап агып төште. «Аллаһка шөкер, айнадың, котымны алдың, Зөһрә, билләһи, котымны алдың» дип, Гөлҗамал хатынның йөзеннән күз яшьләрен сөртеп алды. «Түзик, җаным, балалар хакына түзик. Мәле, тагын берәр йотым су эчеп җибәр, әзрәк хәл кирип китәр. Изүләреңне дә чиш, бу билеңә бәйләгән шәлеңне дә ал, яулыгыңны да сал. Без монда хатыннар гына, барыбыз да бер хәлгә төшкән мискин хатыннар, уялып торма» дип, үзе үк Зөһрәнең изүен чиште. «Әйдә, өстеңне дә сал, тын алуларың җиңеләеп китәр. Ярый, безнең кырыйда гына бу мөселман апайы туры килде. Аллаһның бер рәхмәте, әле дә куенына тыгып әзрәк су алып керә алган. Ничек алып калмаганнар?
Рәхмәт төшсен үзенә дип, шешә төбендә калган суны карчыкка кире сузды. Рәхмәт сиңа, апай, бик зур рәхмәт. Аллаһ барыр юлларыңда юлдаш булсын. Исемең кем синең? Ни өчен сине шушы яшеңдә бу каһәрләнгән юлга озатасы иттеләр? Татар хатыны дуга укып утырган җиреннән Гөлҗамалга борылып карады да: "Йөзем бик атлы мин, бәбкәм. Ирем Габделхак указлы мулла иде. Ике улыбыз да Төркиядә дин белеме алалар. Әле ничек аларны озатып өлгердек? Мин мәдрәсәдә кыз балалар укыттым. Безне, халыкны караңгылыкта тотасыз, дин сөреме таратасыз дип, йорт җиребезне тартып алып, булган мал-мөлкәтебезне таратып бетерделәр дә Себер җибәрергә булдылар. Үзем өчен курыкмыйм мин. Җир йөзенә бер килгән, бер китәсе. Хәзрәтемнең йөрәге сау түгел. Аннан соңы яше дә бик зур, 60-ның өстендә. Бу сәфәрне исәни мин узалмас. Тик үлеп китсә, ничек итеп койларга җирләрләр икән? Кәфенлекләребезне алып кирә алдым үзе. Аллакаем, дуга белән мөселманча күмүдә булмас инде. Ярар, без инде яшисен яшәгән, ашыйсын ашаган. Ходай хузурына кайтыр вакыт җиткән. Менә бу яшь җаннарның нинди гаебе бар соң? Әле ана карнындагы туасы сабыйларның бу власка нинди зыяннары тияр икән? Абыстай шулай сөйләнде дә тынып калды. Аның йөзендә ниндидер тынычлык, сабырлык, татар хатыннарына гына хас булганча, язмышына буйсынумы, әллә нинди зыялылык бар иде. Һәрбер әйткән сүзе кеше ышандырырлык. Аллага тапшырдык, мөселман кардәшләр. Түзем булыйк. Без үзебезгә үзебез генә булыша алабыз. Аннан соң бер-беребезгә ярдәм итешик. Һәм шуны ук Раббыбыздан сорыйк. Син дә, кардәшем, нык бул. Сабыеңны исән-имин бу дөньяга тудырырга тырыш. Җир йөзендә тагын бер мөселман өммәте артсын. Зөһрә әлеге абыстайның йончыган, ләкин затлы тыныч матур йөзенә күтәрелеп карады. Һәм үзенең дә җанына сабырлык иңгәндәй булды. Шулай гына була күрсен инде, абыстай. Балаларым исән сау булып, туачак баламның да 4 саны да түгәл булып дөньяга килергә язсын. Синең хәзрәтең дә исән генә булып, барыбызга да ирләребез белән кавышырга насыйп итсен дип сүзен тәмамлады. Бу озын-озак елларга сузыласы газаплы авыр тормышның башы иде. Алда ниләр көтә? Билгесез, газаплы, илсез, җирсез, кайтып керергә йортлары да булмаган кемнәрнеңдер газиз балалары, әти-әниләре, әби-бабалары, бала-чагалары һәм туасы сабыйлары Казан төрмәсенең парашы, тирисе, юынмаган тән исе аңкып торган сасы камерасында бер-берсенә сыенып, селкенергә дә мөмкинлек булмаган хәлдә алдагы язмышларын көтәләр. Күзләрендә нәфрәт, курку, өметсезлек. Әйтерсең, йөрәкләрендә дөрләп янган дәһшәтле ялкын, күзләрендә чагылып, утлы күмер кебек кири. Зөһрәнең туачак сабые Алансуның хуш исле болыннарында, мишә буйларында яшь кылындай чабып йөреп, Ялантау чишмәсенең челтерәп аккан татлы суын эчеп, сандугач моңына кыенып үсәсе нәни кызчык Әминә, Зөһрә бер йотым суга тилмереп, тын ала алмыйча интегеп, Гөлҗамалның иңенә авып төшкәч, "Тукта, әниемне борчымыйм әле" дигәндәй, Зөһрәнең йөрәк астында тынып калды. Тәмам алҗыган Рәшит хатынның куенында тирән йокыга талган. Әнә йоклап киткәнче дә әнисенә сораулар биреп тинтерәтмәде. Бары тик кара күзләрен тутырып, "Инде нишлибез, әни? Безне нишләтәләр соң? Әти белән Камил нигә безнең белән түгел? Без аларны башка күрә алмабызмы?" дигәндәй, әнисенә карый. Әнисе улының такыр башыннан сыйпап,
гел бер сүзне тәкрарлый. Сабыр, улым, сабыр. Барысы да яхшы булыр. Белгән дугаларыңны укы, балам. Иштән генә укы. Аллаһ ташламас. Раббыбыз булышыр. Йоклый алсаң, бераз йоклап ал, дип, Рәшитен куенына алып юатты. Әнә улы тирән таң алды йокысында. Иреннәре арасыннан аппак тешләре күренеп тора. Ул ара-тирә кашларын җыерып куя. Теш күрәдер. Нинди тешләр күрәсең икән, балам, дип уйлап куйды Зөһрә. Авылда калган җылы өйләрендә рәхәтләнеп әниләре куенына сыенып йоклап яткан дус малайларыңны күреп, аларга кызыгасыңмы? Әллә безне шушы хәлләргә төшергән явыз бәндәләрне сүгәсеңме? Балакаем, ничекләр генә саклап калыйм үзеңне? Әтиең белән кабат күрешә алмассак, ул Себер дигән җирдә ничекләр итеп кенә яшәрбез? Зөһрә күзеннән туктаусыз аккан яшьләрен сөртеп алды. Раббым, Аллам, ярдәмеңнән ташлама. Балаларымны дөньяга китергәнсең икән, яшәү өчен көч-кодрәт, дәрманын да бир, дип күзләрен йомды. Бер атнадан соң төнге 2-ләр тирәсендә камера ишекләре шыелдап ачылды да, барсында төрмә ишек алдына кудылар. Әле йокыларыннан да уянып өлгерә алмаган тоткыннар, каушап, куркып, бер-берсен этә-төртә төрмә ишеге төбенә өелделәр. Сакчылар хайваннарны куган кебек акырдылар, бакырдылар, этләре һау-һаулап буыла-буыла өрде. Гомерләрендә мондый кансызлыкны күрмәгән тоткыннар этешә-төртешә ишек алдына чыктылар. Я Раббым, без бит хайваннарны көтүгә куганда да, әйдәгез рәхмәт төшкерләре дип куабыз. Ә монда Зөһрә гомерендә дә ишетмәгән кабахәт сүзләр. Быстро, быстро в два ряда строиться, дип сакчылар әткәли-төрткәли халыкны рәтләргә тезделәр. Зөһрә, безнең тирәдән ерак китә күрмәгез. Бергәрәк булырга тырыш, диде бер баласын күтәргән, икенчесен җитәкләгән Гөлҗамал. Атна буена тынчу камерада яр читенә чыгарып ташланган балык кебек сулыш алырга интеккән Зөһрә рәхәтләнеп Казанның төнге салкынча һавасын сулады. Я Аллам, белмибез генә, күкрәк тутырып сулыш алулары нинди рәхәт икән ләбаса. Тынчу эссе камерадан чыккач, салкынча һава башта рәхәт кебек тоелса да, соңыннан тирләп дымланган киемнәр кигән тоткыннар салкыннан туңып калтырана башладылар. Әни, суык, мин туңам, дип Рәшите ябык гәүдәсе белән дерелдәп әнисенә сыенды. Тукта, улым, тукта, менә әбиеңнең җылы шәле бар, хәзер җылынырсың, дип Зөһрә эченә урап бәйләгән кәҗә мамыгы шәлен улының җилкәсенә ябып, култык астыннан чыгарып аркасына бәйләп куйды. Этләрнең һау-һаулап өрүләре, сакчыларның дөнья бетереп сүгенүләре, мәхбүсләрнең ирләрен, хатыннарын, әти-әниләрен эзләп кычкырулары, балаларның иңрәп елаулары, барысы бер гөжләү булып, Казан төрмәсенең таш диварларын яңгыратты. Зөһрә улын җитәкләп, ирләр төркеменнән өлкән улы белән ирен эзләде. Сүрән генә янган тимер шелтәр белән капланган лампалар төрмә ишек алдын саран гына яктырта. Мыжлап торган халык арасыннан һич кемне табарлык түгел. Шул ара ирләрне каядыр тезеп алып чыгып киттеләр. Рәтләрне этле сакчылар озата барды. Озак та үтмәде, хатыннарны да Шуен юл вокзалы ягына кудылар. Гөлҗамал 2 баласын җитәкләп, алар янәшәсендә генә иде. Зөһрә улын кулыннан кысып тоткан килеш. Улым, кулыңны җибәрә күрмә. Әле менә Себергә барып җиткәч, әтиеңне таба алсак, яңа үй салырбыз. Өйдә җылы булыр, рәхәт булыр. Анда агачлар бихисап күп икән. Утын кытлыгы да юк икән анда, Себердә диюем. Әтиең бик уңган кеше, безне авыр хәлдә калдырмас, дип, әллә үзен, әллә улын юатып, бер туктаусыз сөйләнә иде. Туңасыңмы, балам, суыкмы? Әни, мин җылындым инде.
Әбинең шәле шундый да жылы инде, шундый да жылы, дип, Рәшит әнисен юаткандай әйтеп куйды. Әйбәт булган улым, әлдә ярый әбиең мамык шәлен бирде. Аны сакчылар алып калмадылар. Инде әтиеңне дә табалсак, Алла теләсә, ничек тәйсән калырбыз улым, ничек тә Себергә барып җитәрбез. Анда баргач, урманында киекләре, җиләк-җимешләре дигәндәй, яшәрбез әле. Әтиең бер җаен табар, дип, яна кабатлап куйды Зөһрә. Зөһрәнең калага беренче килүе иде. Ул үз гомерендә Алансудан бер каяда чыкмаган авыл хатыны, Казан каласы, Кремль, сөңгедәй башын күкләргә терәгән, мәчет дисәң мәчет түгел, ниндидер биек манарага исе китеп, янәшәсендә генә барган Гөлҗамалга дәште. Гөлҗамал, кара әле нинди биек манара, моны ничек төзеделәр икән? Ай-ай, күтәрелеп карарга да куркыныч, валлаһи баш әйләнә. Без 2 ел элек Мифтахетдинем белән Казанга килгән идек. Сөембикә манарасы бу. Безнең ханбикәбез хөрмәтенә салынган дип сөйләгән иде Мифтах. Шулай күзләрен манарага терәп барып, сафтан шактый чыкканнар икән. Артка калма, контра! Син бераз җәһәтрәк атла! Сөйләшмәскә! Озынча тәрәзә сыман тишекләр тезелеп киткән Кремль стенасы диварлары яныннан үткәндә, Зөһрә иреннәрен кыймылдатып дуга укып алды. Раббым, Аллам, үтенепләр сорыйм. Шушы 7 көн эчендә бер кеше гомеренә җитәрлек михнәт, хурлыклар күрсәткән бу каһәрле йортка яңадан керүне насыйп итмәсәнә. Балаларымны, туган тумачамны бу җәһәннәм базыннан сакласана. Кремль стенасына сыйынып утырган таш төрмә бинасы төрле яктан шәнечкеле тимер чыбык белән уратып алынган. Аның аркылы әдәм түгел, кош та очып кера алмас. Я Раббым, Зөһрә өчен, хәләле алдында да, көн яктысында шишенергә яла торган хатын өчен, камерага керер алдыннан тентүләре, поддувка мичи кадәр юан хатынның бар җирен капшап чыгуы. Мыштырдама, тизрәк бул, сволоч, буаз сыер, нәрсә бәбәгеңне терәп торасың, контра арттырып балаларга тора, кабәхәт. Шунда бала тапканда катарсың әле, сука, бәтбәхет, кабих дип төрткәләве, тагын әллә нинди, үз гомерендә дә ишетмәгән кабәхәт сүзләр бөтенләй ят иде. Кырыенда күзләреннән шишмә кебек яшь агып торган улы Рәшит. Мондый да гаделсезлекне, мондый да пычраклыкны күргән кешемени Зөһрә. Әти-әнисе тәрәзә төбендә яран гөл кебек кадерләп үстереп, авылның иң абруйлы егетенә кияүгә бирделәр. Габдрахман тарафыннан бер авыр сүздә ишетмичә шөкердәшеп кенә яшәделәр ләбаса. Бу кичкенәрәк кенә мич хәтле хатынның да әнисе бардыр. Хыдауәндә дип шакката Зөһрә. Бу әдәмнәрне шулай кешенең кешелеген бетерергә кем өйрәткән? Әти-әнисе алай итеп бала үстермәс. Булар да бит анадан туганда сөттән ак, судан пак булып туганнардыр. Әниләре бишек җыры җырлап, күкрәк сөтен имезеп, балам иманлы, тәүфиклы булсын дип үстергәндер ләбаса. Бер генә ана да баласының мондый булуын теләмәс. Төрмәдә үткәргән бу бер атна Зөһрәнең тормышын икегә бүлде. Тоткынлыкка кадәрге бәхетле тормыш һәм мәхбүслек чоры. Аның бер нәрсәгә дә хакы юк икән ләбаса. Теләсә кем мәсхәрәли ала. Әнә поддувка ирләрнеке кебек куллары белән күлмәк итәген күтәреп корсагына төртә. Корсагында баламы, мендәр тыгып куймаганмы? Тумаган сабый каты итеп төртүдән тыныч кына яткан җиреннән дулап, тибенеп куйды. Балакаем, түз, азга гына түз, гел булай булып тормас. Акылларына килерләр әле. Менә әтиең белән кавышсак, ул бу хәлләргә юл куймас дип үз-үзен юатты Зөһрә. Бу аш ялангач, мыжлап торган халык төркеме барлык хурлауларга түзеп, якты киләчәк төзергә Себергә китүче халык дошманнары. Кем ул халык? Ул кемгә дошман? Моны Зөһрә аңлый алмый. Әнә теге поддувка Рәшитне тенти. Соң ул сабыйга ник тиясең инде син?
Бала булайда кыты чыгып калтырап тора лабаса. Күз яшьләре ике яңагы буйлап тәгәри. Гимнастеркасын киң кайыш белән буып куйган, портупея аскан, башына кызыл билле, зур кызырыклы зәңгәр фуражкасын батырып кигән, карт меринос сарыкныкы төсле сары чәчләре иңнәренә таралган хатын Рәшитнең иягеннән тотып авызын ачарга куша. «Рот открой!» Рәшит берни аңламыйча зур күзләрен әнисенә төбәгән. «Улым, авызыңны ачып күрсәт шуңа. Авызыңны ачарга куша ул». Рәшит авызын зур итеп ачып тикшерүче хатынга таба борылды. Тегесе юан бармакларын баланың авызына тыгып нәрсәдер эзләде. Аннан соң хатынның бармаклары малайның ябык тәне буйлап шуыштылар. Рәшит үкереп елап җибәрде. «У, волчонок, чаплашка!» дип, малайны әнисенә таба әйтте юан хатын. Зөһрә калтыранып елап торган баласын күкрәгенә кысып, үзенең җаны әрнеп, күз яшьләре ташып агарга торса да, тыныч тавыш белән улын юатырга тырышты. «Елама, балам, елама. Мин берни эшли алмыйм. Менә әтиеңне тапсак, әтиең янында әйбәт булыр. Тик кайда икәнен генә белмим. Исәнме, юкмы?» Менә шундый хурлыкларны күрде Зөһрә. Фәгыйлә белән Хәбибулланың җил давыл тидермичә үстергән назлы гөле. Кремльнең агарып торган кыймасы буйлап шактый гына баргач, вокзалга таба борылдылар. Алда кырыйларында этле сакчылар зата барган ирләр төркеме күренә. Онда Зөһрәнең газизләрдән газизләре, ире Габдрахман белән улы Камил. Алар да артларына борылып кайрылып карый-карый Зөһрә белән Рәшитне эзлиләрдер. Тик ярым караңгы Казанның таш урамнарыннан атлаучы мәхбүсләр арасында кеше табарлык түгел. Куылучылар, муллалар, галимнәр, разнарядкага эләгеп кеше саны өчен нахак кайып тагылып куылучы крестьяннар, җир кешеләре, укытучылар, докторлар, барысы бер төсле контрлар, йырткычлар исеме тагылып, унар 20 елга хөкем ителеп, гаепләрен җаннары, тәннәре, гомерләре белән юар өчен Себергә агылалар. Барысында бер төрле газаплы, әрнүле, хәсрәтле тормыш көтә. Аларның күбесе туган якларына әйләнеп кайта алмаячак. Ләкин өметсез шайтан ди. Күңелләрендә Сталин бу хәлләрне ишетер, безне акларлар дигән ышаныч яши. Габдрахман да күпме генә артына әйләнеп карап күзләсә дә, рәт-рәт булып атлаучы хатыннар, бала-чагалар төркеменнән хатыны белән улын таба алмады. Саг астында баручы хатыннар, балалар барысы бер төсле соры ташкын булып вокзалга таба агылалар иде. Бары тик лыштыр-лыштыр, шак-шык итеп атлаган аяк тавышлары, этләрнең һау-һаулап өрүләре, сакчыларның ара-тирә кычкырулары гына каланың салкынча тын һавасын сискәндереп яңгырый. Тоткыннарга сөйләшмәскә дигән приказ бирелгән. Кайрылып артка карап бара торгач, Габдрахман төркемнән шактый аерылганын сизмәде. Аркасына мылтык түтәсе белән китереп ургач кына авыртудан сыны катып рәтләр арасына ашыкты. «Шаг налево, шаг направо, расстрел!» дип акырды бер атналык хәлфәнең өстеннән тунын салдырып алган сакчы. Янәшәсеннән генә атлаучы Мифтахетдин хәлфәнең җиңеннән тотып эчкәрәк сөйрәде. «Габдрахман абзый, зинһар сак бул. Бу бәндәләрдә иман юк. Атып үтерергә дә күп сорамаслар. Алла сакласын. Синнән башка балаларың, Зөһрәң нишләрләр?» дип колагына пышылдады. «Кычкырып сөйләшә күрмә. Сөйләшмәскә дигән приказ бирделәр бит». «Мифтахетдин, безне мал вагоннарына тиеп озатачаклар ди. Хатыннарыбыз бездән аерылып калсалар ни хәлләр итәрләр? Раббым, бер Аллам!» дип Габдрахман этен җитәкләп үзе кырыеннан гына барган, гәүдәсенә караганда зуррак башлы сакчыга карап алды. Алдарак баручы бер карт, лапылдап сөртенеп таш түшәлгән юл кырыена килеп төшүгә, теге дәү баш этен сөйрәп юл чатында егылып яткан тоткын янына килеп, аны типкәли башлады.
эт ярсы бөреп картның өстенә ташланды. Тик карт селкенеп тә карамыйча юл чатында хәрәкәтсез ята. «Каткан бу контра», диде Дәүбаш этен теге кеше яныннан читкәрәк өстерәп. Ләкин эте буыла-буыла өреп, гәүдәнең өстендәге киемнәрен үзгәли тарта, Дәүбашка буйсынмыйча карт өстендә ырылды иде. Габдрахман: «Нәгаләт төшкерләре, ни кыланалар бит, ниләр кыланалар? Булар ничекләр итеп үләрләр икән, Мифтахетдин? Кеше түгелдер булар, кеше кыяфәтендәге иблисләрдер», дип, хәрәкәтсез яткан карт яныннан узып китеп күп тә үтмәде, алар янына этен җитәкләп икенче сакчы килеп басты. Теге Дәүбаш үлгән карт кырыенда басып калды. Хәлфә үз яныннан барган сакчыга әйләнеп тә бакмыйча, аска карап атлавын дәвам итте. Башында бары бер хәсрәтле уй. Хатыны, улы белән бер вагонга туры килерләрме? Алар артыннан атлаучы бу соры төркемдә Зөһрәсе, Рәшите бармы? Әгәр анда булмыйча, аларны башка тарафларга озатсалар, нәрсә булыр? Ул калтыранган куллары белән кырынмаган йөзеннән күз яшьләрен сыпырып төшерде. Сакчы бер сүз дәшмичә атлый. Ара-тирә хәлфәгә карап ала. Эте дә тыныч кына, ялкау гына, бер тавышта чыгармыйча рәттән бара. «Абдрахман абзый», дип дәште сакчы акрын тавыш белән. «Миңа таба карамыйча, алдыңа гына карап атла әле. Мин балыклы улыннан синең шәкертең Рәфәгать Исмәгыйль улы. Сезне хәзер мал вагоннарына төяп озатачаклар. Мин ничек итеп сиңа булыша алам? Нәрсә эшли алам синең өчен?» Абдрахман аптырап сакчыга таба борылып карады. Тик караңгыда йөзен таный алмады. Тавышы таныш иде. «Энем», диде хәлфә, «хатыннар төркемендә Зөһрә апайың улыбыз белән, аннан соңы Гөлҗамал апайың 2 баласы белән бара. Ничек тә безне бер вагонда озатырга тырышсана. Зөһрә апайыңның бала табар вакыты җитеп килә. Мин сине дугамнан калдырмасыйм. Булышсана, балакаем», дип, үзләренә җыелган яшен сөртеп алды. «Ярар, мин Зөһрә апайны таныйм. Ничек булса да булышырга тырышырмын», диде Рәфәгать. «Мин сезнең тирәдән ерак китмәм», дип кабатлап, эте белән алгарак китеп барды. «Мифтахетдин, кара әле бу егетне. Мин танып бетермәдем. Бәлки безгә булышыр. Балыклының мин белгән Исмәгыйль улы булса, бик әйбәт кешеләр иде. Гаиләләребез белән вагонда бергә туры килсәк, әзрәк җан тынычланыр иде». «Әйе, Габдрахман абзый». Алар вокзалга килеп җиткәндә, товар поезды килеп туктаган, перронда җан әсәре юк иде. Бары тик хәрбиләр генә ары-бире чабышалар. Этләре өреп яннарыннан бара. Тәрәзәсез нисез озын товар вагоннары вокзалның бер башыннан икенче башына кадәр кара йыландай сузылганнар. Хәлфә вагоннар санын санамакчы булды. Тик очына кырыена чыга алмады, буталды. Монда ничә контр сыя икән? Ай-ай күп. Бу әле бүген китүчеләр генә. Бөтен Рәсәй контр белән тулган ахырсы. «Барыгызга да тезләнергә», дип буйрык бирделәр. Тоткыннар нишләргә дә белмичә аптырап басып торганда, сакчылар мылтык түтәләре белән аркаларына китереп ордылар. «Контра, на колени! Все на колени! Смотреть только на землю!» Этләр өреп мәхбүсләргә ташландылар. Тоткыннар байтак вакыт тезләнеп тордылар. Гомере буе балаларга белем биргән, сакалына шал төшкән 40 яшьлек ир Габдрахман бу этле сакчылар каршысында тезләнеп торган хурлыклы минутларда ниләр кичерде икән? Мифтахетдин, без бит намазлыкка басып, бары тик Аллаһ каршында гына тезләнеп намаз укыйбыз. Бу ни бу?
Нинди җинаять ясадык соң без бу этләр алдында тезләнерлек? Әйтче миңа шуны. Без нинди ирләр инде? Әнә хатыннар төркеме килә. Ә без бу кабахәтләр каршысында тезләнеп торабыз. Хәлфә сулкылдап елый иде. Хатыннарга тезләнергә боермадылар. Вагон ишекләре ачылып, аларны берәм-берәм теплушкаларга тии башладылар. Ашыгыгыз! Нәрсә бозаулый алмаган сыерлар кебек мыштырдыйсыз, контрлар, үләксәләр! Давай, сволочи, твари дип, урыс, татар телләрендә сүгенү карганулар, этләрнең хау-хаулап өрүләре Казан вокзалын яңгыратты. Әлеге авазларга хатыннарның, балаларның илереп елаулары, сакчыларга яудырган ләгънәт сүзләре, ирләрен эзләп кычкырулары кушылып, үзәкләрне өзәрдәй бу күренеш этләр алдында тезләнеп торган ирләрнең җаннарын айкады, ирлекләрен үтерде. Үз хатыныңа, үз балаңа булыша алмыйча, башыңны түбән иеп тезләнеп тор инде. Кем каршында диген син? Кем каршында? Хатыннарны, балаларны берәм-берәм вагоннарга тиеләр. Ирләр сакчылар күрмәгәндә гаҗизләнеп, балаларны, хатын-кызларны этә-төртә теплушкаларга тиегәннәрен күзәтәләр. Газизләрен танып булмасмы дип кайрылып карыйлар. Рәфәгать атлы балыклы егете дә күздән гаип булды. Әллә онытты, әллә мөмкинлеге булмады. Күпме генә эзләсәләр дә, хәлфә дә, Мифтахетдин дә төркемнән хатыннарын, балаларын күзләп таба алмадылар. Икесе дә таш өстендә озак тезләнеп торганнан уйган аякларының сызлавына түзә алмыйча, тәмам өметләре өзелеп, инде аз гына калган хатыннар колоннасына карап торуларын дәвам иттеләр. Артларындагына «Тұрып басыгыз, хәзер үк ишегездә тұрып басыгыз» дигән тавышка сискәнеп, уйган аякларына тиз генә баса алмыйча тордылар. «Контрлар, кулларыгызны артка куеп, составның артына таба атлагыз» дип әмер бирде арттагы сакчы. Габдрахман таныды. Бу ул иде. Балыклы улының Исмәгыйль улы Рәфәгать. Ничек кенә кычкырып, явызланып әйтергә тырышса да, тавышында тотканнарның хәленә керергә тырышу, кызгану ярылып ята. Әнә ул хәлфә ягына чыгып, аның белән рәттән атлый башлады. Габдрахман абзый, сезнең хатыннарыгыз поезд кыйрыгындагы иң соңгы вагон төбендә. Сезне дә шул вагонга урнаштырырга тырышырмын. Хәзер як-ягыгызга карамыйча гына тизрәк атлагыз дип арткарак калды. Каршысына килүче хәрби кешене күреп, «Шагай, контра» дип, мылтык түтәсе белән хәлфәнең аркасына китереп төртте. Авырттырмыйча гына, акрын гына. «Ачуланма зинһар миңа, хәлфә абзый. Мин нишли алам соң? Дөньясы шундый булгач» дип, гафу үтенгән сыман җилкәсеннән сыйпаганда итте. Менә поездның соңгы вагоны янына килеп җиттеләр. Зөһрә Рәшитен, Гөлҗамал Факиһә белән Гәрәйне кочаклап, халык төркеменнән азрак читтәрәк басып торалар иде. «Габдрахман абзый, кеше кара күргәнче, теплушка эченә кереп юк булыгыз» дип пышылдады Рәфәгать. «Гаиләгезгә керергә булышырмын». «Сиңа әйтәм, әтисе, сиңа әйтәм» диде Зөһрә сөенеп, алар ягына күтәрелеп тә карамаган ирен күреп аптырап. Габдрахман белән Мифтахетдин аларны күрмәмешкә салышып эчкә уздылар. Озак та үтмәде, Рәфәгать хатыннарны, балаларны төенчекләре белән этеп-төртеп, контрлар дип сүгә-сүгә вагон ишегеннән кертеп җибәрде. Кеше кара күрмәгәндә Рәшитнең кулына бер төенчек тоттырды. «Мә, улым, кулыңнан ычкындырма, әтиеңә бирерсең». Габдрахманнар вагон кырыйлап куелган сәндерәләргә урнашып, гаиләләрен көтеп алдылар. Вагон идәненә салам түшәлгән иде. Хәлфә үкси-үкси калтыранып елаган Зөһрәсен куенына алды. Рәшите әтисенең тезләреннән кычып алды. «Әти, табылдың бит, табылдың, әти җаным!» Зөһрәсе исә бер туктаусыз: «Сиңа әйтәм, кавыштык бит җаным.
ей курыктым да соң, ей курыктым соң дип күз яшьләренә кыена-кыена, иренә һаман шул сүзләрне тәкрарлый иде. Балаларны тиз генә сәндерәләргә урнаштырдылар. Рәшит кулындагы төенчеген әтисенә сузды. Әти, менә бу төенчекне теге сакчы абый бирде. Сиңа тапшырырга кушты. Югалтма дип әйтте. Габдрахман сакланып кына төенчекне шиште дә аптырап калды. Анда зур гына бер бөтен ипи, 3 ат казылыгы ята иде. Май сеңгән кәгазьдә язу. Исән-имин әйләнеп кайтырга язсын. Кичерегез безне, хәлфә абзый. Кичерегез. Хәерле юл сезләргә. Хәлфә хәле китеп сәндерә читенә килеп утырды. Күзләрендә яшь иде. Рәхмәт сиңа, шәкертем Рәфәгать. Рәхмәт сиңа. Мин бит инде синең кем икәнеңне дә оныткан идем. Ә син үзеңә аң белем биргән укытучыңны онытмагансың. Җаныңда, күңелеңдә миһербанлык саклап, үз тормышыңны куркыныч астына куеп, безгә булыштың. Димәк әле өметсез түгел. Сездәй кешеләр белән тормышның алга таба яхшы булуына ышанырга мөмкин. Кайтырбыз, Алла теләсә. Бер әйләнеп кайтырбыз әле. Балалар күзләрен хәлфә кулындагы ипигә, казылыкка текәп катып калганнар. Авызларына мул булып җыелган төкерекләрен йотып, дәшми-тынмый гына утыралар иде. Габдрахман аңына килгәндәй балаларга карады да, хәзер дип ипине сындырырга тотынган иде. Мифтахетдин ыек баш балтырыннан кызыл сөяк саплы пәкесен чыгарды. Ашыкма, Габдрахман абзый. Менә пәке белән ипләп кенә кисеп бир. Ашау ризыкларын барлап, экономлап тотарга кирәк. Әле күпме барасын белеп булмый. Пәке белән кечкенә телем итеп бисмиллах әйтеп, ипи кисте хәлфә. Ипи өстенә кәгазь калынлыгы гына итеп кисеп, 2 телем ат казылыгы куеп чыкты да, балаларга өләште. Бәрәңге кушмыйча салган ипи яңа гына мичтән чыккан кебек йомшак иде. Аннан Алансу басуларының шифалы җилләрендә күз күреме арада тибрәлеп үскән, серкә очырган арыш исләре, башлары бодай бөртекләре авырлыгыннан аска иелеп, сабыр, салмак кына тургай моңнарына кыенып үскән бодай басу исләре килә иде. Габдрахман балаларның аш булуларына карамастан ипиләрен бисмиллах әйтеп, ашыкмыйча, кабаланмыйча гына ашауларына карап торды да, Рәшитенең башыннан сыйпап әйтеп куйды. Аллага тапшырдык, уланнар. Аллага тапшырдык. Хәтәр юлга чыгабыз. Хәерле булсын инде. Илгә кайтырга насыйп әйлә, Ходаем, дип, иреннәрен тибрәтеп, озак итеп дуга укыды. Зөһрәнең исә ире белән, улы Камил белән кавышу шатлыгыннан бөтен йөзе балкып тора. Әйтерсең, әллә кайларга, җәһәннәм читенә китеп бармый. Казан төрмәсенең сасы камераларыннан исән-имин кутылып, туган якларына, үзенең Алансуына, әти-әнисе, кызы Нәфисә калган сандугач ясы кебек йортларына кайтып баруы. Әйттем бит мин сиңа, әйттем бит, җир йөзләрендә әйбәт кешеләр күп дип, Абдрахман. Менә бит, инде беттек, мәңгелеккә аерылдык дигәндә тагын кавыштык. Рәхмәтләр җаусын балыклының ул игелекле бәндәсе Рәфәгатькә. Әби бабаларына безнең кылган дугалар барып ирешсен. Булай булгач, булды инде, исән калырбыз. Шөкер, кавыштык, дип, улының җилкәсеннән шәлләрен салдырды. Вагон шыплап тулган. Атын-кызлар кирип тулганнан соң да әллә никадәр ир-атны төядиләр. Булары дин әһелләре иде. Муллалар, имамнар, түбәтәйле япь-яшь егетләр. Атын-кызлар белән шыгырым тулы вагонда ир-ат кайда урнашырга белмичә, аптырап басып туктап калдылар. Хатыннар кысыла-кысыла бер яккарак җыелышып, ир-атларга урын бирделәр. Поезд соң гына көн инде кичкә авышкач кына әллә ничек моңсу итеп, сагышлы итеп кычкыртты да,
пышкыра-пышкыра, ухылдап-ахылдап кузгалып китте. Тәгәрмәчләр тук-тук дип зарланып тәгәрәделәр. Я Раббым, кайларга китеп барабыз без? Исән сау әйләнеп кайтулар насыйп булырмы дип, туган җирләре белән саубуллашты куылганнар. Йөрәкләре кысылып куйды. Җаннары сызлады. Күбегез әйләнеп кайтмаячаксыз. Мин сезнең күбегезне башка мәңге күрә алмаячакмын. Сау булыгыз, кардәшләр. Рәнҗемәгез. Безгә рәнҗеп китмәгез дип, мәхбүсләр белән хушлашты Казан каласы. Әйтерсең, Шал Кремль, Сөембикә манарасы, поезд күздән югалганчы кардәшләрен озатып калдылар. Бәхил булыгыз, туганнар. Күрешүләр насыйп булсын. Тәгәрмәчләр тукылдавы астында озак кына вакытка тынлык урнашты. Күбесенең поездга беренче тапкыр утыруы иде. Тук. Бер көйгә генә чайкала сирәлеп баручы поездның сагышлы итеп кычкыртып куюы йөрәкләрдәге хәсрәтне тагын да тирәнәйтеп җибәрде. Хуш, туган ил. Без китәбез. Без туган җирләрен ташлап киткән кошлар кебек китеп барабыз. Кошлар язын тагын әйләнеп кайтырлар. Алар ирекле. Аларны Ходай очар өчен канатлы итеп яраткан. Ә без ирексез, канатсыз мискин тоткыннар. Ләкин күңелдә өмет. Әдәм баласын өмет яшәтә. Алла теләсә, biz дә бер әйләнеп кайтырбыз әле. Илгә кайтулар насыйп булсын. Тук. Диләхәт, Габделкаюм, Зәкия Бану биштәрләрен асып Казан каласы ягына таба атладылар. Абыйлары пәһлевандай озын буйлы киң җилкәле абыйлары янында әнисе Нәзифә шикелле җинак гәүдәле Зәкия Бану балалар кебек кенә күренә иде. Урны менгәндә тәмам хәлдән тайды. Җитмәсә биткә бәреп яуган яңгыры да җилеккә төшәрдәй салкын. Әллә салкыннан, әллә өйләрендә булган шундый тамашадан әти-әнисенең сәкенең ике ягына утырган килеш елашып калуларыннан балаларның үзәкләре өзелде. Исән-имин күрешүләр насыйп булырмы? Алда нинди язмыш көтә? Ичмасам, калада килеп туктардай туганнары да, танышлары да юк бит. Анда аларны беркем көтеп тормый. Юеш киемнәре инде тәннәренә ябышты. 16 яшьлек Зәкия Бану абыйлары бер атлаганны ике атлый. Ярый әле апасы Галия Бану кияүгә чыгып өлгерде. Җизнәсе Рәхимулла ятим булгач, аларга кагылмадылар. Аллага шөкер, аларның торыр пычмаклары, нарат сагызы исе аңкып торган ир-яңа йортлары бар. Абзар кура тулы мал, башка чыкканда Куддус карт биреп чыгарган башмак тана, сарыклар, кош-корт. Зәкия Бану абыйлары белән кыйып яуган көзге яңгыр астында калтырана, тәмам өметсезлеккә бирелеп, караңгылыкка таба атлый. Алда әйтерсең лә мәңге таң атмаслык, очы-кырые күренмәгән караңгы төн. Күк йөзендә ник бер йолдыз әсәре булсын? Бары тик тоташтан бер туктамый яуган яңгыр гына. Әле шуның өстенә җиле дә каршы исә, җанны кисә. Ни өчен алар туган илләреннән, әти-әниләреннән аерылып, юньле кеше этен дә чыгармаслык төндә билгесезлеккә таба атлап качып китеп баралар? Зәкия Бануның әле яңа балалыктан чыгып килүче йөрәге менә шуны аңлый алмый. Ул бит үзен белә башлаганнан бирле гел эшләде. Абыйсының балаларын карашты, идән сәке, кер юды. Кышкы озын кичләрдә бәйләде, чикте, киндер тукыды. Үсә төшкәч кыр эшләре. Авыл җирендә эшне санап бетереп була димени. Шулай ук чиләнә эшләгән абыйлары һәм Зәкия Бану бүген авылдан чыгып качтылар. Чөнки кичә төнлә, инде кеше йоклап беткәч,
Тырлыйн Хәсән Коддус картка килеп әйткән. Ул авыл активы булса да, Коддус нәселен якын итә иде. Коддус агай, хәзер үк балаларыңны чыгарып җибәр. Бүген коммунистлар җыелышында Себергә сөрелүчеләр ыспыйсы гына синең 3 балаңны да керттеләр. Коммунистларның шул карарын ишетүгә тиз генә чыгып сыздым да, инеш буйлап кына сезнең бакча артына килеп, кача-поса бакчагызга сикердем. Алар кизү торучыларны билгели калдылар. Мин менә сезгә чаптым. Сак була күрсеннәр, авыл уртасыннан бармасыннар. Урыстау итәгеннән китеп юк булсыннар. Мин әйткәнне зинһар кеше карага әйтә күрмә, Коддус агай. Үземне дә, гаиләмне дә бетерерләр дип килеп әйткән дә, үзе шунда ук бакча артына караңгылыкка чумган. Тырлыйн Хәсәнне озаткач та, Коддус карт йоклап яткан балаларын, хатынын уятты. Тиз булыгыз, яңгыр кыйып ява, өстегезгә җылы киемнәр, кажан киегез дә чыгып китегез. Казанга таба юл тотыгыз. Аннан карчыгына, сиңа әйтәм, тиз генә ашарларына ризык әзерлә. Биштәрләренә күбрәк итеп ипи, ат казылыгы сал диде дә, каударлана балаларына җыенырга булыша башлады. Хәсән сак булырга кушты. Комсомолларга киз утырырга боерганнар. Алар аяк киенгәнче сез юк булыгыз. Коддусның 3 баласы биштәрләрен астылар да, инеш буендагы таллыклар арасында юк булдылар. Шул арада клуб ягыннан дөп-дөп итеп чабып килгән тавышлар ишетелде. Бу кизү торырга тиешле комсомоллар иде. Әле кичә генә ваемсызланып Нәфисәне качырган яшьләрне Шәрәфи эт итеп сүккән иде. Инде бүген үз эшләрен җиренә җиткерергә ниятләп, өчесе 3 почмакка килеп постылар. Әгәрәфи шомырт агачы төбендәге эскәмиягә барып утырды. Шомырт агачының инде саргылт кызыл төскә кергән яфраклары көзге җилдә зарлангандай өзелеп җиргә коелалар. Тәүлек буе яуган яңгыр Гәрәфинең былай да юешләнеп беткән кажаны өстенә әйтерсең лә чиләкләп ага иде. Шушы гына җитмәгән, дип ул муенына, тәненә агып төшкән салкын яңгыр тамчыларыннан чирканып, кажан башлыгын күтәреп куйды. Нирсәгә дип бәпкә алырга килгән тилгән күк кеше ишек төбендә интегеп утырам инде мин. Шулай инде, яңа булач төзер өчен үзеңне корбан итәргә, йомшак түшәкләр өстендә җылы юрганнар ябынып яту урынына, катып ишеп бу контрларның, байларның ишек төбен саклап утырырга кирәк. Шуннан башка хәерчеләрне яклый торган булач төзеп булмый. Әнә кичә дә хәлфә кызы юкка чыкты. Качырды инде ул кызын, мәчет козгыны. Күрмәдем, белмәдем дигән була. Үзебездә инде кичтән үк капка төпләрендә кизү торасыбыз калган. Коягына китеп улакты белмәссең. Авыл халкы үзен үзе үтергәндей. Ярар, бер дошманга кимрәк булыр. Тик Шәрәфи районнан бик бетеренеп кайтты. Анда әйткәннәр ди, тагын шундый апулушныс ясасаң, үзеңне Себер җибәрәбез дигәннәр ди. Кыты очкан Шәрәфинең комсомолларны эттән алып эткә салды, билләһи. Мин сезне анагыздан ник туганыгызга үкенерлек, җир йөзләрендә яшәмәслек итәм ди. Татарчалап, урысчалап сүгенә. Булай үзе Шәрәфи Гәрәфине ярата. Мин сине, диде Шәрәфи, самагон сарымсак исләре аңкытып, үземнең зәмистителем итеп куям. Синнән менә дигән коммунист чыгачак. Менә бу мәчет кызгыннарын, кулакларны юк иткәч, авылга мин хуҗа булачакмын. Ә син минем беренче помощнигым булырсың. Миңа синең кебек каты куллы халык дошманнарына аяусыз ярдәмчеләр кирәк. Коддуслар капка төбен 4 күзләп саклагыз. Әгәр чыгып качсалар, миңа хана. Минем парт билетымны алачаклар. Районда шулай дип бик каты итеп әйтеп кайтардылар. Әле төнлә үземдә Коддуслар ихатасын бер әйләнеп узармын. Пуста торучыларны тикшереп кайтырмын. Аннан ул бикәмәтләр тыкрыгына таба атлады. Хәзер Шәрәфи рәхәтләнеп җылы өендә гырлап йоклап ята торгандыр, дип уйлады Гәрәфи, Коддусларның җан әсәре күренмәгән караңгы тәрәзәләренә карап. Коддус карт исә алгы якның тәрәзәләреннән шомырт төбендә шәйләнгән шәүләне күзәтә үз-үзенә. Утырыгыз әйдә, утырыгыз. Минем балаларыма гына туңып, калтырап,
яңгырда чыланып юлга чыгып китәсе түгел. Сез дә көзге яңгыр астында күшегеп, үләксә саклаган кызгын кебек утырыгыз әле дип сөйләнде дә, сөенеп, нәфил намазын укырга утырды. Үзенең балаларын коткарган Тырлыйн Хәсәнгә, аның әти-әнисенә, гаиләсенә озын-озак итеп теләкләр теләде. Аннан соң, я Раббым, бу коммунистлар арасында да адәм рәтлеләр бар икән. Булар динем өчен түгел, көнем өчен дип, бу имансызлар арасында йөриләрдер күрәсең дип, ахылдап, карчыгы Нәзифә янына барып ятты. Нәзифә йокламый иде. Саклыйлармы, Котдус? Әйдә, сакласыннар. Рәхмәтләр яусын Хәсәнгә. Ни теләсә шуны Аллаһ йөрер юлларына чыгарып куйсын. Балаларымны Себер газапларыннан коткарды. Әгәр ул килеп әйтмәгән булса, бу Аллаһ каргаган гынах шумлыклары килеп җиткән булсалар, ни хәлләр итәр идең? Хәлфәләрне сөргәндәге тамашаны күрдең бит. Фәгыйлә түти әле дә аңсызланып ята ди. Алар да безнекеләр күк, көзге яңгыр астында гаиләләре белән кубарылып чыгып киттеләр. Юлларында фәрештәләр юлдаш булсын инде, Раббым, бер Аллам. Зәкия бануым туңгандыр инде. Аягына киертергә яңа галушымны да таба алмадым. Вакыты бигрәк тар булды бит. Каушавымнан кажан эченнән кияргә камзул да бирергә өлгермәдем. Туңар инде җаным, күшегер инде балам. Үпкәсе кабармаса жарар иде. Син әйтәм, әле кая барып җиттеләр икән? Күкшән узганнардыр инде. Урманга кирип барышларыдыр дип, сулкылдап елап җибәрде. Юк, Нәзифә, алар күкшәгә кирип тормаслар. Мин аларга Галиәскәрләр тыкрыгыннан борылып, кәвәлгә таба атларга куштым. Көндез урман эшләтеп барырлар. Ял итәргә тау иле Җәмиләләргә туктарлар. Әйбәт кешеләр алар. Кием салымнарын киптереп шәйләп алсалар әйбәт булыр ие. Юлларына хайран гына акча да бирдем. Яңа бистәдә Шәйхел Исламга керерләр. Мин аның белән таныш. Бер җае чыгар әле. Әгәр эзли башласалар, Казаннан ук чыгып китәргә кирәк булыр. Нишләмәк кирәк, карчык? Безнең күп яшисе калмады. Балалар исән булсын. Әле менә шуңа сөенәм. Рәхимулла белән Галия бану авылда. Ничек булса да яшәрбез әле, Ходай ташламаса, бүре ашамас. Тик менә йөрәкнең генә рәте юк. Ай, беттелә йөрәк. Һай, таландыла. Таң атканда гына йоклап киттеләр. Башлары аңкы-минке килеп, күзләренә таң алды йокысы эленгән генә иде, кинәт каты итеп ишеккә бәрделәр. Котдус ак эчке күлмәгештаннан гына ишеккә килде. Кем бар анда? Нәрсә таң тишегеннән кеше мазасызлап йөрисез? Аш, Котдус, сөйләшәсе бар. Бу Шәрәфи тавышы иде. Сүз сөйләр өчен көн беткәнме сиңа дип, карт сукрана ишек киләсен күтәрде. Әле әтәчләр уянмаган. Ни ишегез төште тагын? Бар, балаларыңны уят. Аларның өчесендә кәнсәгә чакырдылар. Себер җибәрергә дип приказ чыгардылар, диде Шәрәфи, йөзенә мыскыллы елмаю чыгарып. Күп яшәделәр байлыкта. Әзрәк лайыш шулпасы эчеп кайтсыннар. Минем балаларымны син байлыкта яшәтмәгәнсеңдер ич. Аш ялангач булмасыннар өчен алар үзләре көнне төнгә ялгап эшләделәр. Башка кешеләр кебек арт аякларына кояш төшкәнче йоклап ятмадылар. Өстәвенә әчеп ал, самагун эчеп. Телеңә салынып тора әле монда, салып торып җиффәрмен, диде Шәрәфи. Һәм гайрәтләнеп, итекләрен дә салып тормыйча алгы якка узды. Итекләреннән аккан пычрак Нәзифә түтинең үзе суккан паласларында, сап-сары итеп күкәй сарылары кушып юган идәнендә кап-кара булып пичәтләнеп калды. Олы якта караңгы иде. Шәрәфи атылып мич кырыендагы кучкарда янып торган җиделе лампаны алып, кире әйләнеп керде дә катып калды.
Урын җирләр пөхтә итеп җыеп куелган, мендәрләр өстенә кулдан бәйләнгән шелтәрләр ябылган, ә балалар юк. Шәрәфи Коддуска ябышты. «Балаларың кая, әйт, кабахәт!» Соң кичә хәлфәләрне кугач, алар артыннан ук чыгып киттеләр ләбаса. Әти, без Донбасс ягына китәбез, андан инди дә булса эш табылыр әле. Улы Мәтәскә улыннан әллә кем, Гыйлфан диме, шул Донбасстан кунакка кайткан, анда күмер чыгарырга эшчеләр җитми икән, жаңа булаш төзергә күмер кирәк дип өчәүләшеп чыгып киттеләр. Шәрәфи туган, балалар безне тыңлап торамыни? Аларның үз 90-90. Әле менә анда баргач комсомол булабыз диләр, аннан соңы коммунист. Алар инде поезга утырганнардыр, шуен юлда баралардыр. Инде юллары хәерле була күрсен. Усал мутагайларга очрап харап була күрмәсеннәр инде диюем. Зәкия бануыбыз жәл. Тегеләре аякларында нык басып торалар инде. Габдрахман хәлфә кызы үзен-үзе үтергән диләр бит, дип, Коддус сәке шитендә туктаусыз үксеп елап утырган карчыгы янына барып утырды. Елама, карчык, нишлисең инде? Комсомол буласылары килсә булсыннар. Заманасы шундый булгач, олар безнең закон белән яшәмәсләр инде. Әйдә, бер кайтырлар әле. Ниме соң? Иртәнге чәйне эчтегезме? Син әйтәм, Нәзифә, бар самавырыңны җырлатып җибәр. Кунаклар белән гөрләшә чәй эчәрбез дип елмаеп, Коддус Шәрәфигә карады. Үзең эч. Чәй кайгысы юк әле монда. Шөнче көн берсе чыгып тайды. Хәзер тагын өчесе. Мин җавап тотасы бит монда. Мин главный дип Шәрәфи ишеккә китереп типте. Гомердә мондый хәлне күрмәгән ишек шапылдап ачылды да, тын гына ябылды. Тик Шәрәфинең итегеннән төшеп калган кап-кара хәшәрәт итек табаны зегенә пичәтләнеп ишектә калды. Идәндә дә шундый ук эзләр иде. Рәхмәт яугыры, диде Коддус, яулык чите белән авызын каплап утырган хатынына карап. Бу гөнаһ шомлыгы ничек үләр икән? Бу Шәрәфинең кыланышларын күрәле син. Жаңа булаш килгәнче аннан да жалкау, дәрәҗәсез кеше бөтен Алансуда юк иде бит. Иң абруйсыз гаилә шуның гаиләсе иде. Инде менә Алансу халкының котын алып тора торган бер имансызга әйләнде. Белми әле ул. Акылы яшь дисәң, инде чигә чәчләре агарган. Алда ниләр күрәсен белми. Аллаһ газизеңне алып сыный ул. Ә бала кайгысы мәңгелек. Дөнья белән хушлашканчыга чаклы йөрәгеңне әчеттереп, әрнетеп тора. Мәңгелеккә кайткач ничек җавап бирер? Мич башында әчеп ал әчетеп, яшнәләре белән сыйланып, тел астына тәмәке салып, мәчет тирәсенә аякта басмыйча яши бит ул. Әле шул да кеше булып сөйләшә, рәхмәт яугыры. Ничек әле карчык телемә Донбасс дигән, балаларым комсомол була дигән сүзләр килде. Алла сакласын, динсезләнеп йөри күрмәсеннәр. Аллаһны бар дип, кешене рәнҗетмичә яшәсеннәр иде инде, Ходаем. Комсомол булып, Аллаһны хурлап йөрсәләр, яшәп тә торасы юк. Җир йөзенә килеп, үз артыңнан намаз укымый торган, динне бар дип белмәгән дәһриләр калдырып китсәң, яшәп тә торасы юк, карчык. Алай димә, карт. Безнең балалар кыйблаларын югалтмаслар. Нәселе андый түгел. Кемгә карап жүнсез булсын диялар. Алла бирсә, барысы да әйбәт булыр әле. Йөргән юлларында фәрештәләр юлдаш булсын дип, Нәзифә карчык самавыр куярга кеше якка кирип китте. Ишек алдында әтәч кычкырган тавыш ишетелде. Коддус карт өстенә кажанын киеп, ишек алдына юнәлде. Яңгыр һаман ява. Ул йөзгә бәреп яуган көзге яңгырдан чирканып, кажан башлыгын күтәреп куйды. Бигрәк салкын ямсыз иртә. Балалар җеп бертөксез булганнардыр инде. Туңганнардыр инде җаннарым.
Кай тирәгә барып җиттеләр икән? Тау иле Җәмиләләргә барып җитә алсалар, киемнәрен киптерерләр иде. Инде авырып кына китә күрмәсеннәр. Юллары хәерле була күрсен дип борчылып, өенә кире әйләнеп керде. Йөзембикәнең, ак яулыклы ак әбинең үзләре белән икәнен шунда гына абайлап алды хатыннар. Югыйсә поезга утырырга булышкан балыклы егетеннән, Габдрахманның шәкертеннән, бу абыстай да безнең белән, аны да безнең вагонга утыртсана дип үзләре үк ялынып сораганнар иде. Күрәсең, ирләре, балалары белән кавышу шатлыгыннан әбине исләреннән чыгарып җибәргәннәрдер. Ай Аллакаем әтисе, Йөзембикә абыстайның бер йотым суы гына коткарды бит мине. Өтермәндә һавасызлыктан тәмам бетерешкән идем. Син әйтәм, шишти аңымны жуеп үләр хәлгә җиткән идем. Рәхмәт җаугыры, Йөзембикә абыстайның азрак суы булган. Шуны берәр йотым капкач, аннары суңы дип сузды каушап калган Зөһрә. Йөземә шул суны бер көгәч кенә аңыма килгәнмен. Син әйтәм, менә таныш бул әле. Бу Йөзембикә абыстай мәдрәсәдә кызлар укыткан, хәзрәте указлы мулла. Менә бит, Аллаһ рәхмәте, хәзрәттә бу вагонга туры килгән. Әйдәгез әле, әйдәгез, түрдән узыгыз дип, хәзрәтне үзләренең сәндерәсенә чакырды. Барысы да кысылышып картка урын бирделәр. Хәзрәт кысыла-кысыла сәндерә түренә кереп урнаша алды. Вагонга кереп урнашканда купкан ашыгу, кабалану, балаларның елашулары бераздан тына төште. Вагонда шул кадәр тыгын иде. Берсе кузгалса, урынына кире урнашу өчен башка тоткыннарга да уптым илаһи кузгалырга кирәк. Тәрәзәләренә такталар кагылган вагон мәхбүсләр белән шыгырым тулы иде. Кайсылары вагонның кырый-кырыйларына катлы-катлы итеп куелган сәндерәләргә, кайсылары идәнгә җәелгән салам өстенә урнашып беткәч, тынып калдылар. Әллә ниткән хәүеф-хәтәр алдыннан була торган тынлык иде бу. Йөрәкнең һәрбер күзәнәге сызлап, сыкранып әрни. Мәхбүсләрнең башында бер уй. Кайларга таба чыгып китеп барабыз? Алда гомерләр нинди булыр? Илгә исән-имин кайтып булырмы? Раббым, сәфәрләребезне уңай итсәнә. Һәрберсе эчтән генә дуга укып, поездның рейслар буйлап тәгәрәгән тәгәрмәч тавышына ыеп баралар. Әйтерсең, алда җәннәт кебек тормыш булачак. Шулай, Казанның кысан, параша исе килеп торган сасы төрмәсеннән соң, аларга алда барсы да яхшы булыр кебек тоела иде. Адәм баласы гел яхшыны көтә. Алда тормыш матуррак булыр дип өмет итә. Әйе, кешеләрне өмет яшәтә. Әнә ак яулыклы ак әби дә хәзрәтенең ябык кулларына ябышып: "Син әйтәм, хәзрәт, йөрәгең ни хәлдә синең? Приступларың булмадымы? Тел астыңа сала торган сәдәпләреңне югалтмадыңмы? Сине таба алмам дип шундый курыктым, котларым калмады. Аллага шөкер, кавыштык тагын" дип тәкрарлый иде. Хәзрәтнең көмеш сыман ялтырап торган ак чәчләре өстендә кара кәләпүш. Йөзе зәңгәрләнеп, күз төпләре күгәреп эчкә баткан. Карашы дөньядан ваз кичкән. Инде ни күрсәм шул дигән мәгънәне аңлатып, аптырап, Йөзембикә карчыкның юлдашларына карап: "Әссәламу галейкум, кардәшләр" дип, акрын гына исәнләште. Кайчандыр кичкенә генә итеп пөхтәләп сөннәтләнгән сакал-мыегы матур гына булгандыр. Тик инде ничә көннәр кырынмаган йөзен ап-ак чаларган төк баскан. Өстәвенә хәсрәтле йөзе ябык, яңак сөякләре тырпаеп тора. "Хәзрәт", диде Йөзембикә карчык, "сәдәбеңдә булышмыймы ни соң? Сәдәп кабып куйсаң, приступың җибәрә торганы ебит. Әллә ул да булышмый башладымы?" дип бимазаланды. "Алып калдылар шул карчык. Төрмәгә кергәндә үк алып калдылар. Үтенепләр сорадым.
Шушы сәдәпләрсез яши алмыйм мин, уланнар. Йөрәк беткән. Алла хакына бирегез, зинһар тия күрмәгез дип ялындым. Берсе, яшерәк кенә сакчы, күрсәтермен мин сиңа Аллаһны. Мәчет күсесе дип, алагаемга башыма китереп сукты. Мәтәлеп җиргә килеп төштем. Әллә тимер белән арды инде, имансыз. Шул минутта ук башыма тавык күкәе чаклы шеш килеп чыкты. Әлдә сызлап тора. Күңелем булганып, кысасы килә. Сулыш алулары бер әҗәл инде. Шул кадәр хәлем авыр. Габдрахман хәлфә вагон тутырып утырган мәхбүсләргә карап торды да, күршесендәге Габделхак хәзрәткә дәште. Хәзрәт, юл озын булачак, авыр булачак. Күрәсеңме, вагон почмагына зур параша чиләге куйганнар. Әнә бер татар хатыны хаҗәтен үтәргә ялып чиләк тирәсендә әйләнә. Без монда мал вагонында барсак та кеше булып калыйк. Берәрсендә пычак мазар булса, вагонның идәнен чукып тишеп, хаҗәтханә сыман әйбер ясарга кирәк. Аннан соң чаршау сыман итеп чүпрәкләр белән каплап куйсак та яхшы булыр иде. Яшәү булгач, хаҗәтханәсе дә кирәк бит. Ничекләр итеп ул хаҗәтне бөтен халык алдында үтисең ди. Уят бит, хәзрәт. Тән уяла, жан тартына. Бигрәк тә хатын кызларга уңайсыз. Ничек тә үткен тимер табасы иде. Төрмәгә кергәндә бөтен нәрсәне алып калдылар лабаса. Каян табасың инде аны? Булды Габделхакның җавабы. Җәмәгать, дип торып басты Габдрахман. Берәрегездә пычак мазар юкмы? Вагон идәнен тишеп, хаҗәтханә сыман әйбер ясыйсы иде. Күрәм, монда мөселман кардәшләр күп. Үзегез беләсез, ире, хатыны, баласы, чагасы бергә барабыз. Юлыбыз озын булачак. Ничек тә кешелегебезне югалтмыйча, бер-беребезгә мәрхәмәтле булып, Себерләргә барып җитәргә язсын. Хатын-кызларыбызга бигрәк уңайсыз лабаса. Вагондашлар арасыннан кузгалучы булмады. Мифтахетдин генә ыек баш кунышыннан әлегедә баягы кызыл сөяк саплы пәкесен чыгарып: Габдрахман абзый, менә бу пәке белән чыгып карамыйбызмы дип, пәкесен Габдрахманга сузды. Юк, Мифтахетдин, идән таза, калын тактадан эшләнгән. Бу уенчык белән генә булдырып булмас. Калынрак пычак кирәк булыр. Юктыр шул инде, берсе дә пычак алып керә алмаганнардыр. Төрмәгә кергәндә тентеп бар булган әйберләрне алып калдылар бит. Кешеләрнең ыштаннарын салдырып, арт якларына кадәр тикшерделәр. Кешене шуның кадәр түбәнсетергә, рәнҗетергә ярыймы инде? Каян пычак хәтле пычак алып керү? Әйтегезче, берәрегездә нинди дә булса озын тимер яисә пычак юкмы? Дип кабатлады хәлфә. Вагонда тынлык иде. Беркем бер сүз дәшми. Габдрахман янә, бер дә булмаса, парашы чиләге кырыена чаршау сыман нәрсә элеп куйык. Тик аның чүпрәген каян табасың? Ничек булса да бу мәсьәләне хәл итәсе иде бит дип өметен үзеп, кысыла-кысыла үз урынына барып утырды. Туктагыз әле, диде Йөзембикә абыстай. Менә миндә хәзрәт белән икебезгә дип әзерләгән кәфенлек бар иде. Шушы көнгә чаклы саклый алдым. Андый-мондый безнең белән ул бу хәл булса, ничек тә җирләрсез әле дип, төенчегеннән ак бәздән тегелгән ахирәт күлмәкләре чыгарды. Мин инде аларны үзебезгә үлчәп тегеп тә куйган идем дип, кәфенлекне Габдрахманга сузды. Габдрахман: Абыстай, соңгы кәфенлегегезне алу әллә ничек инде, күңелгә авыр дип, Йөзембикә сузган кәфенлекне алмыйча торды. Ал, Аллаһ җан биргәнгә җүн бирер әле. Без үлеп китсәк, күлмәк итәкләребезне юып булса да кәфен тегәрсез. Ничек булса да җаен табарсыз. Аллаһ кичерер, бәбкәм. Үзебез теләп алган язмыш түгел. Безне мондый хәлләргә төшергән әдәмнәр җавап тотар дип, әтә-төртә соңгы сәфәргә әзерләп куйган, үзенә, хәзрәтенә үлчәп теккән ахирәт күлмәкләрен Габдрахманга сузды.
Хатын-кызлар Габделхак хәзрәт кәфенлеген сүтеп, шаршау сыман нәрсә ясап вагон пычмагына илделәр. Артып калганын Йөзембикә карчык үз төенчегенә кире тыгып куйды. Каршы яктагы сәндерәдә аякларын салындырып утыручы түгәрәк йөзле, шәшен пәке белән кырып алган зур гәүдәле адәм күзләре белән сүзеп Габдрахманга карап торды да, күнитек кунышыннан чүпрәккә төреп тыгып куйган нидер чыгарып, әллә ничек кенә бер төймәсенә басты. Аннан ялт итеп ялтырап торган пычак йөзе атылып килеп чыкты. Соңыннан урыныннан торып, кешеләр өстенә басмаска тырышып, кәфенлек белән бүлеп куелган параша чиләгенә таба атлады. Һәм үзе чамалап, вагон пычмагының идәнен кайызлый башлады. Идән калын такталардан эшләнгән, такыр башына кара бәрхет түбәтәй кигән адәмнең дың-дың итеп тактага бәргәне, тәгәрмәч тавышына кушылып, бөтен вагонга ишетелә. Үзе пычак белән идәнне кайызлый, үзе нидер сөйләнә, кемнедер сүгәме? Вагонда тынлык урнашты. Бер кем бер сүз дәшми. Барысының башында бу нинди адәм? Ничек итеп төрмәгә пычак хәтле пычак алып керә алган дигән уй. Димәк, сакчылар тарафыннан тоткыннар янына махсус куелган. Бу адәм төймәсенә басуга атылып чыга торган пычагы белән Алла сакласын. Шактый вакыттан соң Габдрахман кузгалып китеп, идән кайызлаучы янына килде. Кая, кардәш, арыгансыңдыр. Мин дә маташып карыйм әле. Чиратлап кайызлап карыйк дип пычакны сорап алды. Атың кем синең, туганай? Исемең кем? Мин Габдрахман атлы булам. Такта идәнне шактый гына кайызлап, маңгайына, кып-кызыл йөзенә бөрчек-бөрчек тир тамчылары бәреп чыккан 40 яшьләр тирәсендәге ир Габдрахманга кара күзләре белән сүзеп карады да, «Фәрит», диде. «Фәрит мин». Тавышы калын, әллә ниткән тамак төбеннән чыккан гырылдавык тавыш. «Фәрит кардәш, ничек кенә әле бу коралны алып керә алгансың? Аллаһ ярдәме белән бу эшне башкарып чыгалсак, бу мәсьәләне хәл итеп бетерер идек. Юллары озын булачак, авыр булачак. Аллага тапшырдык». Фәрит дигәннәре сүзгә кушылмады. Акрын гына атлап үз урынына барып утырды да, тынып калды. Бу әллә ниткән сәер адәм иде. Каударланмый, кыбырсымый, үз алдына караганда тик утыра, яисә сүзәргә килгән үгез кебек күзеңә тып-тын карап тора. Габдрахман янына яшь кенә бер егет килде дә, «Кая буй, арыгансыңдыр, азрак мин чыгып карыйм» дип, пычакны сорап алып, тиз-тиз идәнне кайызлый башлады. Аны Камил алмаштырды. Шулай берсен-берсе алмаштыра кайызлый торгач, вагон идәнендә түгәрәк уем хасил булды. Идән тишелгәч, тәгәрмәч тавышлары ачыграк ишетелә. Тук-тук, тук-тук дип шигәләргә китереп бәрә иде. Инде ни хәлләр итәрбез, ничекләр генә итеп яшәрбез дигән уй җаннарын, йөрәкләрен телгәли. «Җәмәгать», диде Габдрахман, «күрәсезме? Бергәләп тырыша торгач, бу бик мөһим мәсьәләне бик тиз хәл иттек. Бергәрәк булырга кирәк. Без монда күбесенчә мөселманнар. Әгәр Себергә барып җиткәч тә күмәкләшеп, бер-беребезгә булышып яшәсәк, авырлыкларны җиңә алырбыз дип уйлыйм. Әгәр аерылышып, таралышып бетсәк, безгә бик авыр булачак. Аннан соң тукталышларда чаршауны җыеп куеп, идәндәге тишекне дә каплап кую зарур булыр. Ник дисәгез, хөкүмәт милкенә зыян салуны гафу итмәсләр. Параша чиләге дә дөм буш булмасын. Сакчыларга сиздермәскә кирәк». Һай-һай, бу юлның очы-кырые бар микән? Инде ничәнче тәүлек баралар? Тынчу, тын алу мөмкинлеге юк. Тоткыннар бер-берсенә сыйнышып ятканнар. Бер яктан икенче якка әйләнеп тә ята алмыйлар. Ачлык, ишләре бурып-бурып авырта.
Вагонга кергәндә, мәхбүсләргә каткан ипи белән кипкән тозлы балык өләшеп чыкканнар иде. Габдрахман: "Бу шыр тоз балыкны ашый күрмәгез. Эчәргә су юк. Күрдегез бит, вагонга ни бары бер чиләк су кертәләр. Интегерсез" дип торып әйтте ләбаса. Ләкин тоткыннар аш иде. Соңыннан ни буласын аңларлык хәлдә түгелләр иде. Шатыр-шытыр итеп каткан тозлы балыкны кимерделәр. Күп тә үтмәде, эчәселәре килеп, интегеп, телләре аңкауларына ябышты. Күз аллары караңгыланып, һавасызлыктан, сусаудан кайберләре аңнарын ук җуя башладылар. Вагон ишегенә дөбер-дөбер итеп типтеләр. "Су бирегез! Су! Дайте воду!" Тик поезд бер көйгә тукылдап бара да бара. Кай чагында берәр станцияга туктый. Бер-ике тоткынны параша чиләген түгәргә алып чыгалар һәм бер чиләк су кертәләр. Бөтен вагонга бер чиләк су. Һәм тагын берәр кисәк каткан ипи, шул ук шыр тозга каткан балык. Ул бер чиләк суны тамчысы да түгелмәсен дип тигезләп бүләләр. Тоткыннар бер-берсенә карата мәрхәмәтле. Бер кат авызың пешкәч, салкын суны да өреп кабасың икән. Тозлы балыкны ашаучы юк. Әнә өстенә аппак булып тоз катып кипкән балыклар вагонның бер кырыенда аунап яталар. "Безне газаплау өчен кертәләр инде бу балыкларны", дип куйды бер туктаусыз йөрәген тотып сыкранып баручы Габделхак хәзрәт. "Балык керткәнче күбрәк су кертсеннәр иде", дип кипкән иреннәрен кыргаксыган теле белән ялап алды. Аннан: "Каһәр төшкерләре, ничек итеп халыкны интектерәләр бит? Ни өчен? Нинди гаепләре бар адәмнәрнең? Ничек Аллаһтан курыкмыйлар? Я Раббым, үзең кичер бәндәләрне", дип авыр сулап күзләрен йомды. Хәзрәтнең сөйләшерлек тә хәле юк иде. Зөһрә исә һавасызлыктан, сусаудан тәмам интегеп, аңкы-минке килеп ята. Йөрәк астында баласының тибенгәнен дә сизми. Ул әллә төш күрә, әллә бу дөнья белән хушлашып, теге дөньяга мәңгелеккә китеп бара. Имеш, шилтерәп аккан Ялантау чишмәсенең улагына иренен куйган да, тешләрен камаштырырлык салкын шифалы су эчә. Һәм күкрәген тутырып мәтрүшкәләр, әрем исләре, әллә ниткән чәчәк исләре килеп торган саф һава сулый. Әнә ул, Чакрактау ягыннан искән җилләрдә чәчләрен тузгытып, ялан аяк, яшь кылыннарда йөгереп йөрүче, Айбатау буйларында каз бәбкәләрен саклаучы нәни кыз бала. Әнә ул, алмалы киянтәсенә чиләкләр асып суга баручы яшь гашыйк кыз. Ә чишмә буенда аны сигәне, Габдрахманы көтә. Әнә ду китереп туй итәләр, һәм бер артлы балалары туа. Тук, рәхәт тормыш. Ялантау чишмәсе җырлый-җырлый ага. Зөһрә саф чишмә суын туктый алмыйча эчә. Ә поезд бара да бара. Ничә көн, ничә төн һаман бер аваз. Тук-тук, тук-тук. Чишмә шилтер-шилтер ага да ага. Куенында Рәшит шыңшый. Әни, су, су. Улам, әнә бит чишмә. Авызыңны улакка куй да, рәхәтләнеп туйганчы эч, балам. Без барган җирдә чишмә буламы әле, юкмы? Юктыр. Ул җирдә мондый тәмле сулы чишмә булмас. Туйганчы эч, балам, дип кабатлый хатын. Сиңа әйтәм, саташасың. Уян әле, Зөһрә. Әтисе, әле Ялантау чишмәсенең суын эчә идем. Ул су шундый да тәмле. Ник элек без ул суның кадерен белмәдек икән? Рәшитте ялангач калып тирләп пешеп йоклап ята. Һавасызлыкка, иссегә чыдый торган түгел. Иреннәр чатнап канаган, тел әйләндереп сүз әйтерлек хәл юк. Зөһрә акрын гына хәлфәгә дәште. Сиңа әйтәм, никтер Әминә безнең йөрәген сизмим. Исән микән ул әтисе? Түз әнисе, диде Габдрахман, Зөһрәнең яңакларына ябышкан юш чәчләреннән сыйпап. Түз җаным, беләм хәлең авыр. Ничекләр генә булышым сиңа. Курыкма, мин түзәрмен. Тик син үзеңне сакла.
Әгәр мин китеп барсам, балаларны ничек булса да саклый күр, зинһар. Мин бу баламны таба алмам кебек, Габдрахман. Әминәбез минем ишемдә үк үлде бугай. Кичә 3 кеше үлде. Станцияда сөйрәп чыгарып ташладылар. Теге баласы үлгән чуаш хатыны вагон пычмагына сыенган да, әллә йылый, әллә шыңшый. Үле баласын поезд туктаганчы күкрәгенә кысып барды. Башта улап-улап елады. Аннары үзләренчә дуга укыды. Господи, спаси и сохрани. Поезд туктагач, баласын куеныннан көчкә сөйрәп алдылар. Кансызлар, жәллатлар, бир мин баламны дип ашыргаланды әнисе. Портупелы бер солдат аңа күн итеге белән китереп типте. Хатынның сыны катты. Бик озактан ала алмыйча торды. Аннары тагын Степан, Степушка, сынок дип күпме үкседе. Әлегә тавышы тынып тора. Арып йоклап киткәнме? Әгәр мин үлсәм, син илгә кайтып Нәфисәбезне эзләп тап, яме? Энеләре белән арасы өзелмәсен, яме, әтисе? Вәгъдә бир миңа. Кызыбызны эзләп таба күр. Кайларда гына интегеп йөри икән балам. Ялгыз тырналардай аерылып калды лабаса. Солтангәрәй эзләп табып өйләнешсәләр генә ярар иде. Нәрсә сөйлисең син, җаным? Нәрсәләр генә сөйлисең? Нинди үлү ди ул? Бу мәхшәрдән кытылсак, ничек тә яшәрбез әле? Үзең әйттең бит миңа. Син янәшә булганда бер нәрсә дә куркыныч түгел дидең. Мин бит синең яныңда. Юк, мин былай гына. Үлеп эчәсем килә. Әгәр берәр шишмә тирәсенә төшсәк, шиләге белән су эчәр идем. Шиләге белән. Әле төшемдә шишмә су эчтем. Ялантау шишмәсенең улагына иреннәремне куйдым да, эчәм туймыйм дип кабатлап, Зөһрә ябык куллары белән күзләрен сөртеп, чатнап канаган иреннәрен сусызлыктан кыргаксыган телләре белән ялап куйды. Абдрахман, мин алай-булай китә калсам, мине дә шулай кырга чыгарып ташларлар инде. Эй, җаным, җәсәдемне ләхеткә куючы да булмас. Вагоннан сөйрәп чыгарып аткан мәетләр кебек. Мин дә ялгыз чит җирләрдә, чит илләрдә кызгыннарга ризык булып аунап ятармын. Аллаһның каһәре төшкән язмыш. Нинди тормышны җимерделәр бит, дип Зөһрә туктый алмыйча үкседе. Ятимнәрем минем, җаннарым минем, дип Рәшитнең юеш башыннан сыйпады. Әни, диде кырыенда гына сыенып яткан Камил. Менә минем кружка төбендә бер генә йотым су калган ие. Мәләни, иреннәреңә тидереп ал, әзрәк хәл керер. Юк, улым, үзең эч, минем түзәрлегем бар әле. Сиңа үзеңне сакларга кирәк. Камил торып утырды да, баш очына куйган алюмин кружкасын алып әнисенә сузды. Бер йотым су. Зөһрә калай кружканы иреннәренә тидереп кенә алды да, мә балам, мин эчтем инде. Монысын син кабып куй. Әзрәк хәл керер, дип, улына кружканы кире сузды. Бу вакытта Камил тавышсыз гына үкси иде. Юлга чыкканнан бирле улының күзләрендә яшь күрмәгән Зөһрә сискәнеп китте. Эсселектән күлмәге тәненә ябышкан үсмер улының ябык, ләкин нык гәүдәсен куенына алып, син нәрсә инде, улым? Егет башың белән елап утырасың. Кит булмаганны. Алла теләсә барысы да яхшы булыр. Исән сау Себергә барып җитсәк, барысы да яхшы булыр. Әни, син үлмә, яме? Ник син җыен кирәкмәгән сүз сөйлисең? Нинди үлү ди? Әгәр син үлсәң, Рәшит нишләр? Әти, мин, дип, Камил башын әнисенең иңнәренә салды. Син, улым, йокламаган идеңмени? Мин бит сине йоклый дип торам. Мин йоклаганда да андый сүз сөйләмә, әни. Аллаһның амин дигән чагына туры килер. Юк, улым, башка сөйләмим. Үземдә инде балалар куркытып, әллә ниләр сөйләп утырам. Сезне калдырып китәләрме?
булмаганны, Ходай язмаганны дип, Зөһрә улының кара юеш чәчләреннән сыйпап алды. Эй, балакаем, Олан суның саф һавасын сулап, Шилтер чишмәләренең суын эчеп яшәр чагыңда бит. Нишләргә соң, ниләр эшләп була? Язмышыбызга шулай язылгандыр. Йөзембикә абыстай хәзрәтенең хәле көннән-көн авырайганын, тиздән китәсен чамалый. Йөрәк авырулы Габделхак хәзрәт поезга утырганнан бирле беркем белән берни сөйләшмичә, башын аскаеп баруында булды. Иреннәре күгәреп каткан. Агарган йөзе, аппак сакал-мыегы аны Хызыр Ильяс кыяфәтенә керткән. Сулы шалганда күкрәге иске гармун күреге кебек кыжылдый. Ул карчыгы Йөзембикә абыстайны кулы белән ишарәләп үзенә якынрак чакырды. Сине күрә алмый китеп барам. Бәхиләшә дә алмадым дип борчылган идем. Аллаһның бер рәхмәте, менә күрештек тагын. Төрмәдә мине тентегән сакчы, гөнаһ шомлыгы, дагалы итеге белән минем әҗәл даруы итеп саклаган. Приступ вакытында гына кабып куя торган сәдәпләремне изде, сытты, бетерде. Аннан соң үземә китереп орды. Йыгылган җиремнән көчкә торып бастым. Сиңа нәрсәгә ул дару ди? Булай да Себергә җиткәнче катачаксың. Ичмасам бер имгәк ким булыр. Син үләксәдән Себердә ни тулык барсың. Әрәмгә ашап ятарга анда синнән башка да кеше хәттин ашкан. Безгә якты киләчәк, социализм төзер өчен яшь гайрәтле кешеләр кирәк ди. Менә шуннан бирле рәтләнә алмыйм, Йөзембикә. Дип туктап калды хәзрәт. Мин китәрмен инде. Себергә барып җитә алмам мин. Үз хәлемне үзем генә беләм. Бу минем соңгы сәфәрем. Мәңгелеккә тоташачак соңгы сәфәрем. Йөзембикә, мин сиңа риза бәхил. Син дә миңа бәхиллегеңне бир инде, карчык. Рәхмәт сиңа. Матур яшәдек. Ике ул үстердек. Улларыбыз, әлхәмдүлилләһ, тәрбияле, инсафлы булып үстеләр. Әлдә ярый Төркиягә озатып өлгердек. Аларны да бетерерләр иде. Китәрмен мин, Йөзембикә. Бүген китәрмен. Сөйлисең син, хәзрәт? Нәрсәләр генә сөйлисең соң син? Ничек булса да Себергә барып җитә алсаң, анда саф һава, җиләк җимеш дигәндәй рәтләнерсең, Алла теләсә. Ходай кушса, авылыбызга да әйләнеп кайтырбыз. Мәле, аз гына су йотып куй, бераз хәл кермәсме? Бәхиллек дигәндә, бәхил, хәзрәт. Мең кат бәхил. Рәхмәт сиңа, мине бәхетле яшәттең. Башка хәзрәтләр кебек, өстемә яшь хатын алып кайтмадың. Җил давыл тидермәдең. Аш яланга җитмәдең. Аллага шөкер. Бик бәхетле яшәдек. Габделхак хәзрәт хәсрәтле күзләрен Габдрахманга төбәде. Кардәш, мин китеп барсам, Йөзембикәмне ташламагыз, зинһар. Бер үзе нишләп кенә бетәр, карчыгым. Үз тирәгездә йөртә күрегез. Олы яшьтә бит абыстайым. Яше олы бит. Габдрахманга ялварып төбәлгән яшьле күзләре зәп-зәңгәр иде хәзрәтнең. Яз айларында күктән тургай моңнары тамып торган, болытның әсәре дә булмаган күк йөзе кебек зәп-зәңгәр күзләр иде. Сәндерәдән балаларны идәнгә төшереп, хәзрәтне шунда сузып салдылар. Йөзембикә абыстай тулы ясин чыкты. Аның моңлы тавышы йөрәкләргә үтеп кереп, вагондагыларның җаннарын айкады. Үлем бар. Ул янәшәдә генә икән. Кичә 3 кешене станцияда калдырдылар. Булар
шәһид үлеме белән китүчеләр. Бәлки әле алар бу вагонда илләреннән, җирләреннән, туганнарыннан аерылып, җәһәннәмгә китүчеләргә караганда бәхетлерәктер. Аларның инде ашыйсы да, чәсе дә килми. Алар туйганчы Зәмзәм чишмәсенең татлы шифалы суын эчәләрдер. Һәм бер тамчы суга интегеп баручыларны кызганалардыр. Аларның җаннары күбәләк булып күккә ашты. Аларның җаннары хәзер тоткын түгел. Гимнастеркаларын киң кайыш белән буган, кызырыклы кызыл билле фуражкаларын батырып кигән бәндәләр, әти-әниләрен, әби-бабаларын исләренә төшереп сүгенеп, кай җирләренә туры килсә, шунда приклад белән ормыйлар. Этләр ажгырып өсләренә ташланмыйлар. Һәм иң хурландырганы, шул этләр алдында тезләнеп торып, үзләренең ирлекләрен үтергән, бары тик Аллаһ каршында гына тезләнеп намазда басып торган горур татар ирләре күз каршыннан шыгыр-шыгыр итеп күн итекләрен киеп үтеп-сүтеп йөрүче вәхшиләрне күрмиләр. Үлгәннәр инде горур кыяфәттә мәхбүсләр төялгән поездның ухылдый-ухылдый атналар буе барганын, җирдә калганнарны кызганып, күктән күзәтәләрдер. Йөзембикә карчык туктамыйча дуга укый. Ул еламый да. Инде төсе уңган күзләрендә дөнья гаме калмаган хәзрәтенә сабыр гына төбәлгән дә, кулын гомер иткән хәләленең гыжылдап бер күтәрелеп, бер төшеп торган күкрәгенә куеп, укый да укый. Шишә төбендә аз гына калган суны тамчылап-тамчылап Габделхак хәзрәтнең авызына сала. Су тамчыларын инде хәзрәт йотмый да. Алтын бәһәсе тамчылар сакал-мыек баскан йөзенә тамып төшеп, күз яшы кебек эленеп калалар да, ияге буйлап тәгәриләр. Хәзрәт бу вәхши дөнья белән хушлашып, Йөзембикә карчыкны япа-ялгызын калдырып, мәңгелеккә китеп барды. Поезд кайсыдыр станцияны узып туктады. Шалтыр-шылтыр йозакны ачкан тавыш ишетелде. Вагон ишекләре ачылып, саф һава бәреп кирде. Тоткыннар яр буена чыгарып аткан балыклар кебек күкрәк тутырып саф һава суларга ашыктылар. «Трупы есть!» дип акырдылар астан. «Да, 4 человека умерли». Ике солдат менеп беренче мәетне аяк кулларыннан тотып ишек янына алып килделәр дә, вагоннан гына җиргә аттылар. Төшеп тә тормадылар. Кемнәрнеңдер газизләре пычрак җир өстенә очты. Гәүдәнең лапылдап җиргә төшеп бәрелгәне ишетелде. Аннан башка мәетләргә үрелделәр. Габдрахман хәлфә белән Камил Хызыр Ильяс кыяфәтендәге хәзрәтне күтәреп ишек янына алып килделәр. Хәлфә ялварулы тавыш белән: «Можно мы сами спустим?» дип, сакчының күзләренә төбәлде. «Валяй!» диде сакчы. «Валяй давай! Нам легче будет! Только не вздумай бежать!» дип, портупеясына төртеп күрсәтте. Йөзембикә абыстай ишек төбендә хәзрәтен озатып калды. Ул вагон идәненә тезләнгән дә, Габделхакның әле суынып та өлгермәгән гәүдәсен сыйпый. «Габдрахман, мәлеме? Йөзенә менә бу баш яулыгымны капла әле» дип, башыннан ак яулыгын йолкып алды да хәлфәгә сузды. Үзе ялан баш калды. Тозгыган оппак чәчләре вагон ишегеннән бәреп кергән җилдә җилфердәде. Күзләреннән туктаусыз яшь ага. Габдрахман белән Камил Габделхагын алып төшеп киткәндә торып басты. «Бәхил бул, хәзрәт. Сине кәфенләп күмеп тә булмады. Без синең белән күкләрдә очрашырбыз. Җәннәтләреңне әйлә хәзрәтемә» дип сыгылып төште. Камил белән Габдрахман хәлфә Габделхак хәзрәтне берсе өстенә икенчесе аркылы килеп төшеп яткан, кайсының авызы, кайсының күзе ачык калган мәрхүмнәр янына сузып салдылар да күзләрен йомдырдылар. Башына Йөзембикә карчыкның оппак яулыгын капладылар. «Бәхил бул.
Урының жәннәттә булсын, Габделхак Атаулла улы. Хәлфә кыска гына дуга укып өлгереп булмасмы дип, Фатиха сүрәсен укый башлауга, приклад түтәсе белән аркасына китереп ордылар. Һәм «Быстро в вагон, контра! Сам хочешь тоже рядом лечь!» дип җикеренделәр. Кинәт сугуга авыртудан шак-шак егылмыйча калган хәлфә вагонга Фатиха сүрәсен укый менде. Йөзембикә сәндерә читендә утыра. Күзләреннән шишмәдәй яшь ага. Әйтерсең, моңарчы хәзрәтен борчымас өчен тыелып торган күз яшьләрен үз иркенә куйган да, дәрьялар итеп агыза иде. Гөлҗамал белән Зөһрә абыстайның ике ягыннан кочаклап, тынычландырмакчы булып нидер сөйлиләр. Тик Йөзембикә аларны ишетми. Күзләрен бер ноктага төбәп тик утыра. Габдрахман аның янына килеп баскач, айнып киткәндәй карашын хәлфәгә юнәлтте. Күзләре ачык калмадымы хәзрәтемнең? Күзләре йомык идеме? Йомдырдым, абыстай. Битенә син биргән яулыкны каплап, җил очыртмасын дип баш астына рәтләп бәйләп куйдым. Рәхмәт. Күзләре ачык калып, кызгыннар чукып алмасын дип курыктым. Хәзрәтемнең күзләре зәңгәр иде, дип куйды Йөзембикә. Күк йөзе сыман, зәп-зәңгәр күзле иде хәзрәткәем. Сакчы бер чиләк су кертеп куйды. Тагын кеше башына берәр кисәк чиле пешле кара ипи, һәм шулай ук тозлары өстенә чыгып агарып торган балык бирделәр. Булай да тынчу вагон һавасына сасы балык исе кушылды. Кемдер поезд туктаган арада алып куелган хаҗәтханә чаршавын яңадан элеп куйды. Хәзрәтнең кәфенлеге бәдрәф чаршавы булып, вагон пычмагында эленеп тора. Яныннан кеше узып киткән саен агарып, җилфердәп китә иде. Указлы мулла Габделхак Атаулла улы Себер юлындагы станцияны узып, кырда үзенең юлдашлары белән бер рәттән юылмаган, ахирәт күлмәге кидертелмәгән, күмелмәгән килеш ятып калды. Габдрахман хәлфә хәзрәтнең рухына багышлап ясин чыкты. Ихлас тәбәрәк сүрәсен укыды. Бәхил бул хәзрәт, урының җәннәттә булсын дип, барысы да дуга кылдылар. Әлеге тамашага шаккаткан Рәшит күзләрен зур ачып, бу дөньяның ни икәнен аңламыйча карап торды. Аның үлем белән беренче очрашуы иде. Һәм шунда Зөһрә ишенең кисеп авыртуына түзә алмыйча бөгелеп төште. Габдрахман абзый, башланды. Зөһрә балага авырый дип, Гөлҗамал Зөһрә янында каударланды. Хәзер Зөһрәкәем, табарсың, Аллаһ теләсә котылырсың дип, әллә хатынны, әллә үзен юатты. Гөлҗамалның бала таптырып караганы юк иде. Шулай да авылда үзе бала тапканда ничегрәк таптырганнарын хәтерли. Иратларга икенче якка әйләнергә куштылар. Камил дә энесен кочаклап, вагонның каралып беткән иске стенасына таба борылды. Мәңге онытылмаслык булып тоелган бу газаплы сәгатьләр, минутлар. Зөһрә иреннәрен канатканчы тешләп, кычкырмаска тырышып, 5 сәгать азапланды. Чатнап, канап, яргаланып беткән иреннәре агарып кипкән, йөзе күм-күк. Кайчагында менә бу каһәрләнгән дөньяны ташлап китәр кебек. Кап-кара чәчләре тиргә манчылып маңгаена, битләренә ябышкан. Инде тәнендәге соңгы тамчы су, Зөһрәнең кыл өстендә генә калган гомерен саклап торучы зәмзәмнәргә тиң соңгы тамчы су да тиргә әйләнеп чыгып бетте кебек. Сулыш алыр хәле юк. Тирисе, тагын әллә нинди исләр, параш исе, юынмаган тән исе, сасы балык исе килеп торган тәрәзәсез мал вагонында эссе, тынчу. Гөлҗамал белән Йөзембикә абыстай хатынның хәлен җиңеләйтергә тырышып, билен, эчен уалар, баш яулыгын селтәп йөзен җилләтәләр, төрле матур сүзләр әйтеп юатмакчы булалар. Гөлҗамал калай кружкадан Зөһрәнең авызына тамчылап су салып тора. Менә хатын күзләрен йомып тынып калды. Сулыш алуы да сизелми. Вагонда үлем тынлыгы. Бары тик тәгәрмәчләр тукылдавы гына чигәләргә бәрә.
Тук-тук. Тук-тук. Габдрахман хатыны янына килеп, чәчләреннән сыйпады да: Зөһрә бәгърем, аш күзләреңне. Сиңа әйтәм, аш зинһар күзләреңне. Мин, балалар, синсез нишләрбез дип, каты гына әйтеп хатынының яңакларына суккалап алды. Зөһрә авырлык белән генә күзләрен ачты. Әллә тирдән, әллә күз яшеннән озын кара кирпекләре бер-берсенә ябышкан иде. Зөһрә, аз гына тырыш, аз гына түз, диде Гөлҗамал хатынның иреннәренә су тамызып. Сәндерәдә, вагонның кара муртайган такталарына карап, иреннәрен тибрәтеп, әнисенә ярдәм итәргә тырышып, бер туктаусыз дуга укып утыручы Камил Рәшиткә дәште. Син дә ука өйрәткән дугаларны. Син дә укысаң, әни тизрәк безгә сеңел алып кайтачак. Абый, мин эштән генә укыйм инде. Кайчан туар икән соң бу Әминә? Абый, әйт әле, әни үлмәсме? Әминә тумаса тумасын, тик әни генә исән булсын. Мин инде ул кызны яратмыйм да. Нәрсәгә соң ул безгә? Нәфисә апай бар, син бар, мин бар. Миңа ул Сәлимә кебек чебен тимәс черитәр елак кызның кирәге дә юк. Аның аркасында әни үлеп китәр дә, без ятим калырбыз. Ник булмаганны, тузга язмаган сүзләр сөйләп утырасың? Юраган юш килә ул, Алла сакласын. Вагонда тынлык. Барсы да үз уйларына чумып, дәшми тынмый гына баралар. Тик Зөһрәнең акрын гына ыңгырашканы, вакыты белән үксеп куйганы ишетелә. Һәм Гөлҗамалның үзәкләрне өзәрдәй әрнүле тавыш белән үкси, изгәләнә. Аллакаем, никләргә генә безне шулай тилмертәсең? Нинди гөнаһларыбыз өчен? Булышсана ахирәткәемә, булышсана, балаларын ятим итмәсәнә дип Раббыга ялваруы. Зөһрәнең билләрен угалап, эшләрен сыйпап, үзенең тыныч тавышы белән Йөзембикә абыстай Гөлҗамалга дәште. Гөлҗамал, алай бергәләнмәле. Пәйгамбәребез сабырлыкны ярата. Табарсың, кызым, Аллаһ теләсә кытылырсың, ди Зөһрәгә. Әйдәле, тагын бөтен көчеңне куеп бер көчәндә, яшәргә дип, туам дип талпынган Мөхәммәд өммәтен бергәләп дөньяга китеригәле. Абыстайның тавышында шундый да йөрәкләрне тынычландырырлык шифа бар иде. Әйтерсеңлә, әле генә хәзрәтен югалткан ябык кына бу әбидә вагон тулы халыкны тынычландырып, алда нәрсә генә булса да җиңәрбез, Аллаһ ярдәме белән җиңеп чыгарбыз дигән кодрәтле бер көч бар иде. Зөһрә тир белән бер-берсенә ябышкан кирпекләрен көч-хәл белән ачты да хәлфәсенә карады. Габдрахман калтырана йылый иде. Хатынның җанын, йөрәген айкап, хәләлен, ятим калсалар дип балаларын кызгану хисе, үзен шушы хәлгә төшергән, кем икәнлекләрен дә аңламаган кабахәт бәндәләргә булган ачу нәфрәт, барысы бергә кушылып, Зөһрә җанына, тәненә яшисе килү көче кайтканын тойды. Һәм барлык көчен, тәнендәге инде сүнәм дип тамчы кадәр генә булып калган көчен җыеп көчәнде. Һәм барысы да шул минутта юкка чыкты. Яңа туган бала тавышы вагонны яңгыратты. Бу яшәү авазын ишетеп, мал вагонында бер-берсенә сыенып барган, туган якларыннан, туганнарыннан айырылып китеп, азаплы Сибир юлларында баручы мәхбүсләр җиңел сулап куйдылар. Аллаһка шөкер, кутылды. Кем? Улмы, кызмы? Я Аллам, рәхмәт сиңа. Исән саумы, әнисе ни хәл дигән сүзләр яңгырады. Кыз, 4 ягыда тәңгәл исән сау кыз алып кайткансың, ахирәткәем, диде Гөлҗамал. Аннан Мифтахетдиннән кызыл саплы пәкесен алды да, ана белән баланы тоташтырып торган киндекне кисеп, исән-имин, сау-сәламәт үсәргә язсын дип, тууга мин тудым, яшәр өчен тудым дип елап торган кызчыкны Зөһрәнең күкрәгенә салды. Зөһрә, инде минуты секунды белән бөтен авыртулардан кытылган хатын,
Йылмайып, баласының канлы башыннан сыйпап алды. Иман тәүфигың белән кил, балакаем. Исән-имин үсәргә язсын дип, канап, яргаланып беткән иреннәрен тибрәтте. Йөзендә шундый да бәхетле, самими йылмаю иде. Ул бүген дөньяга исән-имин кеше тудырды. Үз өендә түгел, ялкау галәүләргә калдырып чыгып киткән шарлаклы, матур, сандугач ясы кебек өендә түгел, ә мал вагонында, халык телендә товарняк дип йөртелгән, бер тамчы суга, бер телем ипигә тилмереп, тоткыннар барган вагонда дөньяга кыз бала китерде Зөһрә. Әнә ул кыз, әле алда ниләр күрәсен аңламаган, белмәгән кыз, әнисенең күкрәгенә канлы башын салып, нидер таләп итеп, изгәләнеп елый. Аның туган җире дә, туган иле дә юк. Кайсы җир бу? Аны беркем белми. Габдрахман хәлфә хатыны янына килде дә, аның юеш чәчләреннән сыйпады. Рәхмәт, карчык, безгә шундый да зур бүләк ясадың. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Аннан соң нәниенең башыннан сыйпап алды да, Әминәм, Субханалла, нинди гүзәл кыз бала. Бәхетең белән кил, балакаем, тәүфигың белән кил дип дуга укып, кызга таба карап, тфу-тфу, күз тимәсен дип төкереп куйды. Камил белән Рәшит тә бәбинең исән сау тууына сөенеп, йылмаешып, әниләренең агарып калган йөзенә текәлделәр. Абый, үләм, каралы, бигрәк ямсыз иш бу. Абау, карама, куркырсың дип, Рәшит бәләкәй куллары белән абыйсының күзләрен томалады. Биллаһи, абый, кеше микән соң бу? Үзе зәп-зәңгәр, күзләре әллә ниткән шешенке, башыннан каннары тамып тора. Гыйфрит баласыдыр бу. Безнең кара кашканың тайы да моннан 1000 кат матуррак иде. Әле әти шуңа, Субханалла, нинди гүзәл кыз бала, күз генә тия күрмәсен дип тора. Нигә әйтергә кирәк? Кая булса да ташлап калдырсын, диде куркынып. Үскәч матурлана ул, Рәшит. Әле менә Нәфисә апай кебек шундый матур кыз булып үсәр. Үзең дә шаккатырсың. Безнең күрше Сәлимә төслеме? Дип сорап куйды энесе. Ник, Сәлимә шулай матурмы? Әллә ул кызны ярата идеңме? Дип шаяртып, Рәшитнең маңгаена чиертеп алды Камил. Сипкелле бит ул Сәлимә. Аның бите гел кыш күкәе шикелле чуар. Яз көне бигрәк чүп чуар була. Чәче дә кызгылт кара. Матур дип инде, кеше төсле. Моның ише җин баласы түгел инде. Сәлимәнең чәчләре кара кашка кылының ялы шикелле. Ул болында йөгереп йөргәндә чәчләре тузгып кала. Безнең тай болында чапканда да нәкъ шулай яллары сибелеп кала торган ие. Аннан соңа Сәлимәнең бите бердә кыш күкәе кебек чуар түгел. Менә көнбагыш бар бит. Шуның чәчәгенең уртасында шундый сипкелләр бар. Мин Сәлимәне көнбагыш чәчәгенә охшатам. Кояш төсле бит ул, гел көлеп кенә тора. Абый, алар хәзер рәхәтләнеп уйнап йөриләрдер инде, имә. Алар мондый ябык сасы арбада бер тамчы суга тилмереп бармыйлардыр, имә. Ялантау чишмәсеннән я кыйыдан туйганчы су эчәләрдер. Умачлы ашка катып туйганчы ашыйлардыр. Алар бәхетле инде, имә, абый. Рәшит, без дә бәхетле булырбыз әле. Үсеп җитәрбез, зур кешеләр булырбыз. Аннан соң Сәлимә турында да булай гына әйттем. Сәлимәнең бите бер дә карга күкәе кебек чуар түгел. Дөрес әйтәсең. Көнбагыш чәчәге кебек ул Сәлимә. Якты кояш кебек дип Рәшитне кычып алды Камил. Безнең Әминәбез әйтте диярсең. Сәлимәдән дә матуррак булыр әле. Тик ул Сәлимә кебек җирән булмас. Нәфисә апай кебек кара булыр. Озын кара кирфекле, әни әйтмешли, уймак авызлы, елмайганда бит урталары батып тора торган, озын кара тылымлы булыр. Үсә төшкәч тылымнарына чулпы тагар. Белмим, абый. Сәлимәдән дә матур кыз була алмас. Ник алайса авылда Сәлимәнең чәчен тартып, җирән, кил, кабартма бирәм дип елата идең соң аны? Онсы булай гына инде, яратып кына, чебен тимәс чиритәр бит ул. Абый, авылга кайтсаммы? Бер дә тимәс идем Сәлимәгә. Ата кыз яки әтәч талаганда да яклар идем үзен.
Тик авылга кайтып булмас шул. Булмас, дип, Рәшит моңсуланып тынып калды. Шул вакытта Габдрахман хәлфәнең тавышы ишетелде. Әминә! Бу сүзне вагондагылар ишетерлек итеп әйтте. Бу сабыйның исеме Әминә булыр. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху галәйһиссәламнең әнисе исемен кушарбыз. Аның күзләреннән яшь ага. Йөзендә шундый да бәхетле елмаю. Нәфисәнең сеңлесе Әминә туды. Рәхмәт сиңа, Тәңрем. Миңа шундый зур бәхет бирдең. Дөньяга сабый туды. Тагын бер мөселман өммәте артты. Азрак кына су кирәк иде баланың канлы тәнен сөртергә. Аз гына су кирәк иде. Хәлфә үзенең кружкасына салган суны Зөһрәнең башын күтәреп иреннәренә тидерде. Тоткыннар да әҗәл даруына әйләнгән кружкалары төбендә калган суларын Габдрахманга суздылар. Рәхмәт, кардәшләр, диде хәлфә. Аллаһ сезнең бу игелегегезне онытмас. Үзенең ярдәменнән ташламас. Гөлҗамал тоткыннардан җыелган суда баш яулыгын чылатып, баланың канлы тәнен сөртте. Ана карынында җылыда яткан бала салкынча су белән сөрткәнне ошатмыйча, чырыйлап кычкырып җибәрде. Баланы терергә ни дә булса кирәк, диде Гөлҗамал. Зөһрәнең бала тудыру кирәк яракларын Казан төрмәсендә алып калганнар иде. Әнисенең мамык шәленә төргәнче, нинди дә булса чиста чүпрәккә төрергә кирәк. Шунда хәзрәтен югалту хәсрәтеннән аңын җуярдай булып утырган Йөзембикә абыстай тагын телгә килде. Туктагыз, менә бит минем үземә дип теккән кәфенлегем калды. Әгәр мин үлеп китсәм, ничек тә булса җирләрсез әле. Әгәр андый мөмкинлегегез булса, хәзрәтем кебек япа-ялан кырда ятып калмасам. Исәннәргә яшәргә кирәк. Дөньяга кемдер килә, кемдер китә. Менә Габделхагым урынына яңа сабый, дөньяга мин килдем дип аваз салды. Абыстай төенчегеннән аппак бездән үзенә үлчәп тегелгән кәфенлеген чыгарып сүтә башлады. Бәлки әле хәзрәтемнең җаны шушы сабыйга күчкәндер. Кәфенлекне сүтеп, баш яулыгы чаклыгына итеп, шатырдатып йыртты да Гөлҗамалга сузды. Гөлҗамал аптырап Зөһрәгә төбәлде. Яңа гына яшәргә дип туган кыз бала һәм бу якты дөньяны ташлап китәргә җыенган, яшен яшәгән, ашын ашаган Йөзембикә абыстайга дип үлчәп тегелгән кәфенлек. Зөһрә дә акылыннан киткән кебек Габдрахманга сораулы карашын юнәлтте. Яңа гына баладан котылган хатынның йөрәге тирт итеп китте. Аның йөрәк пәрәсен, күп газаплар белән дөньяга китергән Әминәсен тууга кәфенлеккә төрәләр. Хәерлегә булмас бу әтисе, җүнлегә булмас. Аның күзләрендә хәсрәт, шом, курку иде. Хәлфә хатынының күз карашыннан шуларны укыды. Ләкин башка чарасы юк иде. Йөзембикә абыстай кулыннан алып, кәфенлектән йыртып алган баш яулыгы кадәр чүпрәкне Гөлҗамалга сузды. Сиңа әйтәм, диде Зөһрә сулкылдап. Сиңа әйтәм. Күзләреннән яңакларын пешереп яшьләре агып төште. Гөлҗамал баланы төреп әнисенә сузды. Зөһрә нәни кызының кып-кызыл йөзенә текәлеп карап торды да, әле сөт тә төшеп өлгермәгән күкрәген кызына каптырды. Сабый кап-кара күзләрен әнисенә төбәп, яшисе килеп тырыша-тырыша имә иде. Карале, сиңа әйтәм, чат Нәфисәгә охшаган кызыбыз. Таш Нәфисә инде. Тары бөртегеннән дә кечерәк миңе дә нәкъ Нәфисәнеке кебек дип елмайды Зөһрә. Хәлфә хатынын куенына алды. Нәкъ синеке кебек тә. Рәхмәт сиңа. Миңа нинди зур бәхет алып кайттың. Нәфисә безгә, Камил белән Рәшиткә сеңелкәш. Инде исәни мин үстерергә насыйп әйләсен Хода. Шулай булмаган кая, шулай булмаган кая, дип каударланды Зөһрә. Үләрмен кебек иде. Бу баламны таба алмам кебек иде.
Тик менә бу төргән чүпрәкнең кәфенлек булуы гына күңелгә авыр. Әллә ниләр булыр күк. Син ул турда уйлама, карчык. Мәйет өстеннән салдырып алынмаган лабаса. Чиста ак бәздән тегелгән. Бәхете дә шундый ук ак булсын инде сабыйның. Кәфенлеккә түгел, ак биләүгә биләдек дип уйла. Хәлфә яратып кызының нәни башыннан сыйпап куйды. Кызчык әнисенең күкрәген суырып, арып-талып йоклап китте. Авыз кырые белән генә елмаеп куйды. Фәрештәләрне күрә инде балам. Фәрештәләр канатларын җәеп, Норасыйның йокысын саклап торалар. Нинди чүпрәккә тергәннәр, кая таба бара, алда аны нинди тормыш көтә. Ник аның дөньяга килүе бу каһәрләнгән чорга туры килде. Монда сабыйның бер эше дә юк дип тынычланып калды Зөһрә. Әнә алар тулы бер гаилә булып, тик Әминәнең апасы Нәфисәне генә аерып калдырып, әти-әнисе, абыйлары белән бергә Себергә, иңнәрен иңгә куеп, бер-берсенә терәк булыр өчен китеп баралар. Әле илгә кайтырбыз дигән өмет белән мал вагонында каторгага китеп баралар. Тугач та аны Ялантауның күкрәгеннән бәреп чыгып, шилтер-шилтер итеп сандугач моңына куенып агып яткан чишмә суында куендырмадылар. Тоткыннарга тамчысы да кадерле булган. Үзләренең авызларыннан өзеп биргән кружкалары төбендәге су тамчыларына баш яулыгын манчып, тәнендәге каннарын сөрттеләр. Ул чакрактауның өркәш җилкәсендә мәтрүшкәләр, көмешсыман эремнәр тибрәлеп үскән болында чуар күбәләкләр куып йөреп, рәхәтләнеп үсмәс. Әнә ул, Йөзембикә абыстайның аппак кәфенлегенә төренеп, әнисенең куенында әллә кайларга, кышларда очып барып җитә алмаслык Себер дигән җәһәннәмгә китеп бара. Ул үзе белән ни буласын белми. Шул белмәүе белән бәхетле дә. Әлегә алар барысы бергә. Апасы Нәфисә генә юк. Йөзембикә карчыкның кәфенлегенә төренеп, төшендә фәрештәләрне күрә-күрә, тынычлап йоклый сабый. Указлы мулла Габделхак хәзрәтнең бәдрәфкә корылган кәфенлеге кешеләр кереп чыккан сайын җилфердәп китә. Ә поезд бара да бара. Вагон тактасы ярыгын пычак белән киңәйтеп карап баручы Фәрит, тайгага кердек, тайга эченнән барабыз дип, гырылдавык тавыш белән әйтеп куйды. Тоткыннар арасында җанлану сизелде, ыгы-зыгы башланды. Димәк, Себергә килеп җиттек. Анда нәрсә булыр? Барбер атналар буе тын ала алмаслык тынчы вагонда бару түгел. Анда саф һавада рәхәтләнеп сулыш алырлар. Рәхәтләнеп туйганчы су эчәрләр, бит-кулларын, тәннәрен юарлар. Бәлки әле яшәр өчен берәр турак булыр. Бәлки әле анда җылы, рәхәт булыр. Тамаклары туйганчы ипи ашарлар. Себердә дә адәмнәр яшидер бит. Әйе, адәм баласын өмет йөртә, өмет яшәтә. Тигәле поезд туктарга ашыкмады. Акрын гына тукылдап баруын дәвам итте. Тоткыннар Фәрит киңәйткән вагон такталары арасындагы сызык кадәр генә арадан чиратлап тирә-юньне күзәттеләр. «Ай-ай!» диде яшь кенә малай. «Монда очы да кырые да күренмәслек урман. Гел чыршылар гына икән монда әти. Шундый матур икән бу тайга дигән җирдә». Вагонда тынлык иде. Аякларын салындырып сәндерәдә утыручы бер яшь кенә егет җыр сузды. Акрын гына, үзе өчен генә җырлаган кебек, күзләрен бушлыкка төбәп җырлады. Ат аргамаккаем пешән һай ашамас, иярләсәң биле дә бушамас. Кай илләргә барсаң да бер үк кояш, туган үскән җиргә дә охшамас. Бедрәт ал, чит илләрдә йөреп гыйбрәт ал. Вагондагылар күзләрен сәндерәдә утыручы егеткә төбәделәр. Җитү чәчле, зур кара күзле егет акрын гына, ләкин йөрәк бәгырьләреннән айкалып чыккан күкрәк тавышы белән җырлый иде. Агыйделкәйләрне һай кичкәндә, аюлар күрдем аргыл аякларда. Туган илкәемне сагынып җырлыйм, чит илләрдә йөргән чакларда.
Бедрәт ал, чит илләрдә йөреп, гыйбрәт ал. Тоткыннар әсәренделәр. Күбесенең күзләрендә яшь иде. Талдан талга кунып сайрый микән, таң алдыннан сарыла сандугач. Сандугачлар тавышы моңлы икән, сөйгәнеңне өзелеп сагынгач. Бедрәт ал, чит илләрдә йөреп, гыйбрәт ал. Егет мышык-мышык елаган вагондашларына карап алды да, кинәт туктап тынып калды. Гафу итегез, зинһар, гафу итә күрегез дип, кызарып, уңайсызланып башын аска иде. Башына иске кара кәләпүш кигән, улын кочагына алып поезд барган уңайга тирбәлә-тирбәлә идәндә утырган ир-ат җырлаучыга яшьле күзләрен төбәп: "Туктама, кардәш! Җырла! Рәхмәт сиңа! Авылыма, туган якларыма кайткан кебек булдым." Һәм үзе дә калын күкрәк тавышы белән җырның соңгы юлларын кабатлады. Бедрәт ал, чит илләрдә йөреп, гыйбрәт ал. Аларга вагондагылар кушылды. Барысы да бер хәсрәт, кайгы берләштергән мөселманнар. Акрын гына тукылдаган поезд тәгәрмәчләренә кушылып, җаннарыннан, йөрәк бәгырьләреннән язгы ташулар булып айкалып агып чыккан тавыш белән җырлый тоткыннар. Бедрәт ал, чит илләрдә йөреп, гыйбрәт ал. Тук-тук, тук-тук. Поезд тайга эченнән бара да бара. Кай илләргә барсаң, бер үк кояш, туган үскән илгәләй охшамас. Тук-тук, тук-тук. Бетмәс, төкәнмәс тайга. Бедрәт ал, чит илләрдә йөреп, гыйбрәт ал. Фәрит киңәйткән ярыктан тайганы күзләп баручы малай әйтеп куйды: "Әти, монда бедрәт аллар юк икән бит. Монда бары чыршылар гына үсә икән. Монда никтер бедрәт аллар юк икән, әти." Барысы да кинәт тынып калдылар. Поезд станса сайын мәетләрне каторжаннар юлында ташлап калдыра баруын дәвам итте. Һәм шактый кешегә кимеп, бер кешегә, Габдрахман белән Зөһрәнең кызлары Әминәгә артып, ухылдап, тайга эчендә хәлдән тайган кебек уфылдап туктады. Була-була этергән тавышлар, сакчыларның катлы-катлы итеп сүгенгәннәре ишетелде. Кай илләргә барсаң, бер үк кояш, туган үскән илгәләй охшамас. Бедрәт ал, чит илләрдә йөреп, гыйбрәт